Фәүзия Бәйрамова. Кырык сырт. Уралда кыш иртә килә икән. Әле генә чатнама эссе иде. Аяк астыннан кайнар ком очып торды. Ә хәзрәнә кара давыл котыра. Җәй буе яумаган яңгыр үзенекен куып җитәргә уйлый ахыры. Бөтен яктан да китереп бәрә. Дала буйлап чүпче арыша. Төзелештә нәрсәләрдер дөбердәп җимерелеп төшә. Брезент палаткалар җир белән тигезләнә. Кешеләр урын җирләрен, соңгы өс башларын, ризыкларын коткарырга теләп, җиргә капланып яталар. Котырган давыл аларның үзләрен дә дала буйлап тәгәрәтеп алып китә. Шулай бер яңгыр, бер кар явып торды да, кинәт кенә туңдырып җибәрде. Октябрь урталарында инде чүпрәк палаткалар аппак кар эчендә утыра иде. Кытып ягыннан үзәкләргә үтәрдәй салкын җил исә. Ул арык тәннәрдәге соңгы җылыны да суырып ала. Айга бер тапкыр бирелә торган чабаталар инде өзелеп, тетелеп чыкты. Кешеләр аларны эшкә күтәрмә тагып кия башладылар. Эшкә чыкмыйча ярамый. Ашарга эшләгән кешеләргә генә бирәләр иде. Сәбәпсез эшкә чыкмавыңны белсәләр, төрмәгә үк утыртып куялар. Салкыннан кая барырга белмәгән кешеләр җир куышлары казып керә башладылар. Әмма аңа да рөхсәт кирәк иде. Ә рөхсәт бер гаилә өчен генә бирелми. Салкын җир куышларына әртил белән куып кертәләр. Ягарга да күмерне үзеңә табасы. Инде кара җир өстендә катып үлгәнче җир астына керергә торганда, Асылгәрәй картларның гаиләсен бөтен палаткалары белән бергә тоткыннар бистәсендәге баракларга күчерә башладылар. Халык башта моңа сөенсә дә, бу буш тартмаларны күреп котлары чыкты. Аларның ни түбәсе, ни тәрәзәсе, ни ишекләре юк иде. Урам ягыннан әле кар, әле боз бәреп керә. Казак далаларыннан ачы салкын җил исеп үзәкләрне өзә. Шушында кыш чыгасыларын уйлап, кешеләр кара кайгыга төштеләр. Әмма аларның башкага хокуклары юк иде. Һәм мир белән җыелышып, кем нәрсә эшли ала шуны булдырып, баракларны рәткә китерергә тотындылар. Кеше башына ярты адымнан исәпләп, Асылгәрәй картның ишле гаиләсенә баракта 4 метр урын туры килде. Ашау да шунда, яшәү дә, 8 җан шунда сыярга тиеш. 250 кешегә исәпләнгән баракка 400 кеше шыплап тутырылган бу озын казарма куркыныч төрмәне хәтерләтә иде. Төрмәдәге кебек монда да 4 рәтле нар сәкеләр, кеше өстендә кеше, чаршау фәлән корырга ярамый. Бөтенесе дә сакчыларның күз алдында булырга тиеш. Шушында ук бәби табалар, шушында ук егылып үләләр, шушында ук урысы, татары, чуашы, бандиты, мулласы, карагы. Көнгә бер тапкыр шәһәр ягыннан ипи китерәләр. Аны тактага салып кисеп, телемләп тараталар. Ул ипи чи була, балчык кебек лычкылдап тора. Аның бер нинди тәме юк. Әмма ул да эшкә чыккан кешеләр өчен генә бирелә. Авырып калсаң, ул ипидә юк. Һәм кешене ач үлем көтә. Суны исә чиләкләп тагы Урал елгасыннан ташый башладылар. Чөнки кышкы якта кар арасыннан ачлы-туклы килеш Әтәч тауына барып җитәрлек түгел. Озын казарма баракта 2 тимер мич тора. Утыны булган кеше зур чират торып анда чәй кайната ала. Бу да кешеләр өчен зур бәхеткә санала. Әмма иң авыры һаман шул ипи мәсьәләсе. Чөнки халыкның бөтен карап торган азыгы шул. Хәзер аны кулга тоттырмыйлар, карточкага гына бирә башладылар. Кулда кагазың булса да, ипие 2-3 көн буе булмый. Булса да, аны тоткыннар бистәсенең читенә барып, төннәр буе чират торып алырга кирәк. Ул чиратта исә талаш, янау, урлашу, үлем. Әле ул өлеш ипиеңне алгач, баракка хәтле саклап алып кайтырга кирәк. Чөнки караклар монда да җитәрлек. Карт-корыны, бала-чаганы кычкыртып талыйлар. Беркем ярдәмгә килми. Алып кайтып барак сәкесендә калдырсаң да ипиең юкка чыгарга мөмкин.
Чөнки биредә барысы да аш, бигрәк тә бала чага. Шуңа күрә урамга бәдрәфкә чыкканда да кешеләр янчык белән ипиләрен тотып чыгарга мәҗбүрләр. Әмма аларны еш кына аннан да талап кертәләр. Кешеләр монда хайван хәленә куелган. Һәм инде күпләр хайванга әйләнеп баралар иде. Алар барагыннан Мәрьям исемле теләче ягы хатынын шул ипи чиратында кысып үтерделәр. Маһинур абыстай үзе дә анда иде. Ул улы Гыйлемгәрәй белән төннән торып чиратка баскан иде. Ничә көннәр буе ипи чырае күрмәгән аш халык, аның бөтен кешегә дә җитмәслеген белгәч, кытырып алга ташланды. Китте бер-берләрен таптау, изү, кычкырыш, елаш. Маһинур абыстай улын алып тизрәк читкә чыкты. Чөнки мондый вакытта шашкан халык таптап үтерергә дә мөмкин иде. Мәрьям мескен чыгып өлгерә алмаган. Ул авырлы иде. Инде бала табар вакыты җитеп килә иде. Аның ире юлда ук үлеп калды. Балалары исә берсеннән берсе кечкенә, берсе дә эшләп ашарлык түгел. Аларны ашка үтермәс өчен борынга җиткән корсагы белән Мәрьям үзе эшләп йөри. Төннәр буе ипи чиратында да үзе басып тора. Һәм салкын декабрь төнендә аны корсагындагы баласы белән бергә кысып үтерделәр. Мескен Мәрьям татарча ашыргаланып кычкырып, "Балам, балам" дип үлде. Соңыннан Асылгәрәй хәзрәтләр аны чанага салып, тумаган баласы белән бергә далага алып чыгып күмделәр. Балаларыннан бер София исемле кызлары гына исән калды. 1931 елның декабре гаять салкын һәм иртә килде. Кешеләр баракларга күчеп, тишек-тышыкларын ямап өлгермәделәр, коры салкыннар китереп бәрде. Бу әллә нинди шыксыз, карсыз, ачы җилле кыш иде. Кар урнына биткә салкын ком бәрә. Баракның һәр тишегеннән эчкә бозлы ком тула. Сөргенгә сөрелгән татарлар өчен бу чын мәгънәсендә үлем кышы булды. Һәр гаиләдән 3-әр, хәтта 4-әр бала бу кышта үлеп калды. Салкыннан, ачлыктан, тифтан кырылды ул сабыйлар. Баракларда чын мәгънәсендә тиф кытыра башлады. Моннан исән калу мөмкин түгел иде. Чөнки аш битләр бу зәхмәтне кешедән кешегә таратып йөрделәр. Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстай үзләре белгән бөтен чаралар белән балаларын тифтан сакларга тырыштылар. Әмма әҗәл баракка кереп урнашкан иде инде. Иртәнге сәгать 6-да, әле кап-караңгыда, бригадирлар баракка кешене эшкә куарга керәләр. Кемдер тормаса, аны аягыннан өстерәп төшерәләр. Ул кеше инде я үлгән була, я хәлсезләнеп үлем көтеп ята. Кышкы урамнар, барак тирәләре күмелмәгән мәетләр белән тулды. Больницалардан исә үлгәннәрне туп-туры уртак чокырларга илтеп ташлыйлар иде. Магнитка төзелеше менә шулай башланды. Шәһәр һәм металлургия комбинаты нигезенә менә шулай меңләгән мәетләр, корбаннар салып калдырылды. Аларның күпчелеге татарлар иде. Маһинур абыстай балаларын никадәр чисталыкта, тәртиптә тотарга тырышса да, мондый шартларда ул мөмкин хәл түгел иде. Алайда алар бу кышта үзләрен дә, балаларын да ачлыктан һәм тифтан саклап кала алдылар. Ә менә бәхетсезлектән саклап кала алмадылар. Бәхетсезлек алар гаиләсенә иң нечкә җирдән, балалар аша һөҗүм итте. Маһинур абыстайны иң борчыганы ачлыкта түгел, ялангачлык иде. Балаларның эшкә кияргә җылы киемнәре юк. Алар тишек-чабатадан чүпрәк-чапракка уранып, һәр көн таң белән эшкә чыгып китәләр. Баракта Султан Хәким белән Мәрзия генә утырып кала. Аларга гаилә пишмагын тәртиптә тотарга кушылган. Калганнар кара төнгә хәтләштә. Аларның барысында аш килеш мылтыклы саг астында һәр көн 12 чакрым кырга эшкә куалар. Асылгәрәй карт, олы уллары Гыйлемгәрәй һәм Сәгыйть белән бергә ирләр төркемендә җир казырга бара. Алар көрәк һәм кәйлә белән 12-шәр сәгать катлаван казыйлар. Үлгән кеше шунда шыкырайып катып кала. Кай вакытта аларны актарып алучы да булмый.
Хатын-кызлар исә домны мичләрен төзергә җилкә белән кирпеч ташый. Җилкәдә кәҗә дип йөртелгән беркетелгән әрҗә. Әрҗәдә унар кирпеч. Шуны 100 баскыч югарыга менгерергә кирәк. Бер караңгыдан икенчесенә хәтле ул баскычлардан 1000 тапкыр күтәрелергә туры киләдер. Маһинур абыстай олы кызлары Гайшәбикә һәм уртанчы кызы Саҗидә белән шул кирпеч эшендә. Саҗидәгә бигрәк тә авыр. Чөнки әле аңа 13 яшьтә юк. Буыннары ныгымаган, өс башы юка, ашау такы-тыкы. Эшкә чыгу мәҗбүри. Төзелеш җитәкчеләре өчен ул бала түгел, тоткын, кол. Менә бүген дә аларны таң белән кырга кудылар. Иратларны чокыр казырга, хатын-кызларны кирпеч салырга. Шушы көннәрдә беренче домны миче сафка басарга тиеш иде. Шуңа күрә халыкны 40 градуслы салкында да көне-төне эшләтәләр. Алдан-арттан, ян-яктан мылтыклы сакчылар озата бара. Бер кая борыла алмыйсың, шунда ук тәгәрәтеп кыйный башлыйлар. Балаларның үз башлары юка. Үзләре чамасыз авыр эштән тәмам ябыктылар, биттеләр. Шушы хәлдә 12 чакрым ачы җилдә кыр буйлап барырга, кыр буйлап кайтырга кирәк. 12 сәгать сыртыңа салып кирпеч ташырга кирәк. Моңа үсмер балалар түгел, олылар да түзә алмый. Я юлда, я кирпеч арасында тәгәрәп үләләр. Һәм бу газаплардан мәңгегә котылалар. Саҗидә бүген бигрәк тә авырлык белән атлый. Күтәрмәгә калган чабатасы таеп китә. Өс башы шыкырайып каткан. Шуңа күрә аны анасы белән апасы ике яктан гел саклабрак йөртә. Үз гәүдәләре белән этеп диярлек алып баралар. Баскычка кирпеч тиеп, барыбер ялгыз менәргә кирәк. Хаюл баскычларның биеклеге, хаюл баскычларның тайгаклыгы, куркынычлыгы. Алар кар катыш пычрактан боз булып катканнар. Аз гына ялгыш бассаң да, кирпечең ниең белән аска ачуың бар. Бирең егылса, арттагылар да ава. Өстеңә кирпечең ишелә, башыңны мылтык түтәсе тия. Инде ничә кеше шулай биектән егылып төшеп, кирпечләр астында калып үлде. Маһинур абыстай һәр көнне дарга менгән кебек менә ул текә баскычлардан. Үзеннән дә бигрәк кызлары өчен курка ул, бигрәк тә Саҗидәсе өчен. Шуңа күрә ул аны үз алдына куя. Берәр нәрсә булса, ярдәм итә алырмын дип өметләнә. Әнә Саҗидә бүген дә гыж-гыж сулап, җилкәсенә кирпеч тиеп, әнисе алдыннан домны миченә менеп бара. Бер баскыч, 2, 10, 20, әле 100гә хәтле менәсе бар. Аннан соң тагы 5 текә баскыч. Анда инде кирпечләреңне бушатырга да була. Төшкәч тагы шул юл башлана. Бер баскыч, 2, 10, 20. Бүген Саҗидә бигрәк тә авыр сулый. Аягында өстерәп кенә атлый. Туктарга ярамый. Алар артыннан тезелеп, кирпеч тиеп башкалар менеп килә. Башка куллар атлый. Менә алар баскычның инде яртысына җиттеләр. Әле тагы күпме менәсе бар. Ананың күз алдында баласының тишек чабаталары гына тора. Бөкрәйгән килеш ул шуларны гына күрә ала. Чабата тишегеннән кып-кызыл булып, кызының шиләнгән аяклары күренеп тора. Менә Саҗидә нигәдер адымын акырнайтты. Кирпеч баскан аркасы тагы да бөкрәйде. Иелеп килде. Маһинур абыстай кызына нидер булганын сизде. Әмма аркасын турайтып карый алмады. Аның да җилкәсен авыр кирпеч баскан иде. Кызым, акрын гына атла. Атла. Төшкәч ял итәрбез, диде ул туктап калган кызына килеп төртелеп. Атлый алмыйм, әни. Башым әйләнә, диде Саҗидә авыр гыжлап. Арттан килгән Гайшәбикә әнисенә килеп төртелде. Аны башкалар ашыктыра башлады. Астан мылтыклы сакчыларның сүгенгәне, ярсып кычкырганы ишетелде. Була-була этләр үргә тотынды. Чөнки монда, баскычта, 1 минутта туктап торырга ярамый. Югыйсә бөтен эш тукталачак иде. Монда эш чылбыр кебек көйләнгән. Кирпеч килеп тора, аны өскә ташып торалар. Ул кирпечне стенага үя торалар.
Шулай итеп, домна мишләрен, завод трубаларын, цех диварларын күтәрәләр. Тиздән беренче домны шуен бирергә тиеш. Бу турыда инде бөтен ил белә. Бөтен ил көтә. Сталин бу хәбәрне көтә. Ә монда аңсыз кулак калдыклары бөтен эшне өзәргә мөмкиннәр. Шуңа күрә эшне өзүчеләрне, эштән туктаучыларны туп-туры төрмә көтә. Аннан исә бик азлар гына исән чыга. Моны белгән куллар ничек тә эшне туктатмаска, өстерәлеп булса да, ахыргача түзәргә тырышалар. Кызым, ничек тә атла балакаем. Күп калмады инде, түз кызым, ди ана җан газабыннан һәм аркасындагы йөгеннән тәмам сыгылып төшеп. Саҗидә авырлык белән генә кузгала башлый. Әмма чабаталарын боздан кубарып ала алмый. Аяк атларга итеп ул тартылып куя һәм тигезлеген югалтып баскыч култыксасына ава. Аркасындагы авыр йөге аны котылгысыз рәвештә аска тарта һәм бала гөрсөлдәп җиргә барып төшә. Өстенә шыбырдап кирпече коела. Кемдер кычкыра, кемдер сүгенә, кемдер елап җибәрә. Әмма эшне туктатып булмый. Биек баскычны менеп бетермичә аска төшеп булмый. Маһинур абыстай бу юлны ничек үткәнен, кирпечләрен бушатып ничек аска атылып төшкәнен хәтерләми. Ул җиргә төшеп җиткәндә, Саҗидә инде җан биреп ята иде. Кызның ачык калган зур күзләрендә домна мишләренең дәһшәтле шәүләсе чайкала. Тишек чабатасыннан яланга аяклары күренеп тора. Асылгәрәй хәзрәтнең затлы бер баласы, аш далага көчләп китереп ташланган бер былбылы, домна мишенә дигән кирпеч астында калып җан бирә. СССР империясе алып барган бөек төзелешнең бер корбаны була. Саҗидәне чана белән баракка алып кайтып, яшерен генә кәфенләп, җиназа укып, Урал ярын алып барып күмделәр. Җир туң, шыкырдап каткан иде. Аш ата-ана, балалар аны төне буе чыкыдылар. Таң алдыннан Саҗидәнең мәетен җиргә тапшырдылар. Төне буе дала ягыннан аш бүреләрнең улавы, җилләрнең җиргә ятып елавы гына ишетелеп торды. Аста төн булуга карамастан, меңләгән уты, меңләгән кылы һәм корбаннары белән бөек төзелеш кайный иде. Домны мишен вакытыннан алда тапшыру өчен тиңе булмаган көрәш бара иде. Татар баласы Саҗидә бу көрәшнең чираттагы бер корбаны булды. Асылгәрәй карт белән Маһинур абыстайның Урал ягында, Магниткада беренче югалтулары иде. Ул елны Магниткада данлыклы комсомол төзелешендә үлүчеләр саны туучыларга караганда 10 тапкыр күбрәк булды. Бу үлүчеләрнең күпчелеге татарлар, балалар һәм картлар иде. Сөргенгә сөрелгәннәрнең яртысына якыны беренче кышта ук кырылып бетте. Аларның саннарын алучы да булмады. Нинди генә авырулардан кырылмады мескен татарлар. Тифтан, ачтан, ышып катып, эш китү дизентериядан, дифтериядан, үпкә чиреннән, туберкулездан, кызамыктан, чәчәк авыруыннан, түләмәдән, әллә нинди билгесез авырулардан, эштәге бәхетсез очраклардан кыйналып һәм җәзаланып җан бирде бөек эшкә сөрелгән татарлар. Монда барысы да кеше тизрәк егылып үлсен өчен көйләнгән иде. Бигрәк тә яшь балалар һәм эшкә ярамаган картлар төзелеш җитәкчеләренә кирәкми иде. Алар монда артык иде. Моны халык үзе дә сизенде. Биредә тагы бераз калсалар, алар барысы да үлеп бетәселәр иде. Җитәкчелек максатчан рәвештә эшкә яраклыларны гына сайлый. Калган бөтен кирәкмәс җаннарны кисеп ташлап калдырырга тырыша иде. Ул кирәкмәс җаннар кемнәрнеңдер газиз балалары, кадерле ата-аналары, әби-бабалары. Инде картаеп барган шулык Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстай, әлегә эшкә ярамаган Солтан Хәким белән Мәрзия. Калганнарының төзелеш каннарын сыга. Гыйшәбикәне, Гыйлемгәрәйне, Сәгыйтне ат урынына җигә. Хәзерге ата белән ананы да
һәр көн эшкә куа. Әмма алга таба алар да төзелеш җитәкчеләре өчен кирәкмәс кашыкка әйләнәчәкләр. Шуңа күрә ил өчен аларның булганнан булмаганнары артык. Моны Асылгәрәй карт белән Маһинур абыстай үзләре дә сизенәләр. Халык арасында шыш-пыш төрле сөйләшүләр бара. Һәм кемнәндер беренче тапкыр кашу дигән сүз чыкты. Әйе, буларның берәм-берәм үтереп бетергәннәрен көтеп ятмаска, бу Алла каргаган урыннан кая булса да китәргә, качарга кирәк иде. Әмма кая? Һәм ничек итеп? Бөтен тирә-якта мылтыклы сакчылар, итәк тулы бала. Авылда да беркем көтеп тормый. Тотып алып кире җибәрүләре дә бар. Әмма алга таба монда калу үлем дигән сүз. Аштан, ишеп, кыйналып, кешелектән чыгып бетеп, мәсхәрәле рәвештә үлү дигән сүз. Монда адәм баласы эттән дә түбән хәлдә. Үлгәч кабере дә уртак чокырда, я булмаса, мәете ачык кырда унап кала. Сөякләре завод нигезенә түшәлә. Кашу исә бераз булса да ирекле яшәп алу. Исән калуга бер өмет, хәрәкәт дигән сүз. Күпләр алга таба бары тик кашу уе белән генә яши башладылар. Качарга. Әйе, моннан качарга, туган якларга кайтып егылырга, үз җиреңнең ширемен булса да ашап яшәргә, саф суларын яңадан эчәргә, яңадан кеше булып яшәргә. Илдә чыпчык үлмәс. Бөтенесендә кире кумаслар. Балалар булса да яшеренеп исән калыр. Кеше булып калыр. Качарга. Бары тик качарга. Кызлары Саҗидә шулай фаҗигале төстә үлгәннән соң, Асылгәрәй картта качу турында уйлый башлады. Маһинур абыстай да гел шул турыда сүз кузгатты. Дөресрәге, моннан качарга кирәклек турында башлап шушы гаилә татарларга сүз катып карады. Карт муллалар белән киңәште. Барысы да качарга кирәклек белән килештеләр. Юлларын, әмәлләрен эзли, өйрәнә башладылар. Ни әйтсәң дә кыш көне бу мөмкин хәл түгел иде. Урал таулары аша китсәң, анда билдән кар. Аяк астында ашарга бер ни юк. Далага чыксаң, уч төбендә кебек күренәсең. Ач бүреләргә азык булуың бар. Бөтен тирә якта, тавында, даласында мылтыклы сакчылар йөргәнендә онытмаска кирәк. Димәк, язны җәй башын көтәргә кирәк. Үлән чыксын, агачлар яфрак ярып, арасына кереп качарлык булсын. Инде ничек тә бу авыр кышны исән чыгарга кирәк. Язга хәтле ничек тә түзәргә. Кешеләрдә өмет барлыкка килде. Татарлар качу хыялы белән яши башладылар. Асылгәрәй карт һәм тагы бер ничә ират сакчыларга сиздерми генә тирә-якны җентекләп өйрәнә, күзәтә, сораштыра башладылар. Баксаң, моннан качып киткәләүчеләр булгалаган икән инде. Аларның кайберләрен тотып төрмәгә япканнар. Кайберләре киткән килеш юкка чыккан. Яңадан монда әйләнеп кайтмаган. Алар бәлки туган якларында урнашып калганнардыр. Бәлки казах, кыргыз далаларында качып йөриләрдер. Бәлки инде кайберләре дөньяда да юктыр. Ни булса да, кешеләр кача, һәм бер өлеше яңадан монда кайтмый иде. Димәк, барысында тотып бетерә алмыйлар. Димәк, котылырга өмет бар. Илгә кайтып җитә алса, Асылгәрәй карт суд юллары аша булса да үзенең гаепсезгә сөрелүен исбат итә алыр иде. Юк икән, балаларын булса да шунда урнаштырып калдырыр иде. Ул хәзер бары тик балалары турында гына уйлый иде. Аларны мондый түбәнлектә һәм газапта яшәтергә аның хакы юк иде. Шушы уй Асылгәрәй картның башына тәмам кереп утырды. Һәм ул язга хәтле әкренләп хәстәрен күрә башлады. Үз авызларыннан өзеп, Маһинур абыстай белән азлап-азлап сохарый киптерә башладылар. Юлга дигән өс башларын, аяк киемнәрен алдан әзерләп куйдылар. Качу юлларын җентекләп өйрәнделәр. Качарга, бары тик качарга, илгә кайтырга, Зәйтуганга кайтып егылырга, шунда туфрак булырга. Бу уйларыннан аларны хәзер бары тик үлем генә туктата ала иде.
Әдәм балаларының мондый салкын һәм рәхимсез кышны күргәннәре юк иде әле. Себер ягыннан өшеткеч җил исә, ул хәтта җир өстендәге карны да тотмый. Һәр нәрсәне каткан бозга әйләндерә. Салкынлык бер дә 30 градустан кимеми. 35, хәтта 40 градуска хәтле җиткән төннәр дә була. Үлүчеләрне хәзер беркем исәпкә алып тормый. Тереләрне җан өшеткеч салкын булуга карамастан һәр көн эшкә куалар. Инде качасы комсомоллар, ирекле активистлар качып бетте. Төзелештә төп эшче көч булып төрмә тоткыннары һәм сөрелгән ирексезләр генә торып калды. Эш хәтта төннәрен дә бара, чөнки җитәкчелек беренче шуен кыю мишен эшләтеп җибәрергә әзерләнә. Америка белгечләре исә моңа кискен каршы. Чөнки кыш көне, бигрәк тә мондый каты салкыннарда домны мишен җибәрергә ярамый дип баралар. Әмма магнитка төзелеше җитәкчеләре, партия, НКВД моның белән килешми. Алар уенча, совет халкы җиңә алмаган авырлыклар юк. Шуңа күрә халыкны көне-төне чыбыркылап, зәмһәрир салкында эшкә куалар. Инде бөтен кышкы дала кыймылдаучы, хәрәкәтләнүче куллар белән тулган. Әнә алар, магниткадагы татар куллары. Кемдер тачкага ком тиеп йөгерә, кемдер вак таш, кемдер су биреп тора, кемдер бетон булгата, кемдер әзер бетонны тачкаларга тиеп төзелешкә ташый, кемдер аны көрәк белән махсус билгеләнгән урыннарга бушата, кемдер кирпеч суга, кемдер җилкәсенә кирпеч салынган әрҗәләрне асып, баскычлар буйлап өскә үрмәли, кемдер ул кирпечне стена итеп ия, кемдер туң җирне чукып, тирән котлованнар казый, кемдер аннан чыккан балчыкны тачкалар белән өскә ташый, кемдер таш чыгара, кемдер нигез сала, кемдер инде түбә яба. Күп кеше чабатадан, йыртык бишмәтләрдән, өсләреннән пар чыгып тора. Арган йөзләренә кирпеч һәм баз тузаны кунган. Монда эшләрдәй картлар да, үсмер балалар да, ирләр дә, хатыннар да бар. Бар дөнья гүләп, тетрәп, кайнап тора. Монда чабаталы татарлар магнитка салалар. Ниһаять, булды. Шартлап торган гыйнвар салкынында беренче домны мишен эшләтеп җибәрергә әзерләнделәр. Әмма барысы да нәкъ Америка инженерлары кисәткәнчә килеп чыкты. Туң җир ярылып китеп, миш ут урынына су белән тулды. Бу көтелмәгән аварияны бетерү өчен халыкны билдән бозлы суга куып керттеләр. Шуен кыюларын тиз арада судан арындырырга, җирнең ул өлешен яңадан бетонларга боердылар. Кашмый калган берничә комсомолец капитализмны җиңәргә өндәп бугаз йыртты. Бозлы суга тоткын татарларны ыргыттылар. Җир астыннан бәреп чыккан су белән көрәш 20 сәгать барды. Һәм күпләрнең башына җитте. Күпләр шунда мәңгегә ятып калды. Башта каткан бозга әйләнде. Аннан ялкын булып, домны мишләреннән очты. Икенче көнне иртәнге сәгать 8дә беренче шуен кыю мишен ачу тантанасы булды. Әмма күп татарлар анда катнаша алмадылар. Тәүлек буе бозлы суда эшләгәннән соң алар утта янып үлем көтеп яталар иде. Бәхеткә асыл Гәрәй карт үзе дә, аның гаиләсе дә бу бозлы җәһәннәмгә эләкмичә кала. Әмма көндә туң җирне казу аларны да тәмам эштән чыгарган, бетергән иде. Ниһаять, меңнәрчә тоткыннарны утка һәм суга салып газаплый торгач, беренче номерлы домны мише беренче шуенын бирә. Шунда ук бу хакта Мәскәүгә телеграмма молния китә. Җавап итеп Сталинның да котлау телеграммасы килә. Һәм ул 1932 елда тагы 4 шуен кыю мишен эшләтеп җибәрергә әмер бирә. Әмма моны башкарып чыгу өчен тагы 10,000 эшче көчләр кирәклеген барысы да аңлый. Аларны кайдан алырга? Сөрелеп килүчеләрнең инде яртысы үлеп бетте, калганнары да тере мәет хәлендә. Димәк, төзелешне дәвам итү өчен яңа көчләр кирәк. Аларны бары тик авыллардан һәм бары тик шушы көчләү юлы белән генә җыярга була. Сталин инде моның юлларын белә.
Һәм Урал артына, Магниткага тагы вагон-вагон әсирләр, тоткыннар, илдән сөрелгән татарлар агыла башлый. Хәлле булган өчен кулак дип сөрелгәннәр, дин әһелләре, татар зиялылары. Магнитка барысында утлау үзенә йотагына бара. Һәр айда бирегә 10-12 мең татарны китереп ташлыйлар. 1932 елның башына аларның исән калганнары һәм исәптә булганнары 32 мең дип теркәлгән. Әмма бу сан 2-3 тапкыр күбрәк була. Ул чорда Магнитка төзелешендә 100 мең чамасы әсир татар эшләп, шуның бер өлеше гел үлә торган, алар орнына яңаларын куып китерә торганнар. Әсир татарлар өчен чәнечкеле тимер чыбыклар белән уратып алып, 4 махсус бистә ачканнар. Аларны сәяси яктан матурлап, труд поселоклар дип йөрткәннәр. Йөзләгән баракка сыймаган, меңләгән татар әсире землянкалар төзеп, җир астында яшәргә мәҗбүр булган. Шулай итеп, СССР империясының гигант төзелеше хакына татар халкының асыл затлы балаларын җир асларына куып кертәләр. Аларны бетле, бозлы баракларда яшәргә мәҗбүр итәләр. Милләтнең иң укымышлы катламын тирән катлаван базларга, ут чәчеп торган домны мичләренә, бозлы суларга ыргыталар. Алар көче белән буш далада металлургия комбинаты тургызалар. Әмма котлауларны, рәхмәт сүзен татарлар түгел, башкалар ишетә. Магнитканы чабаталы әсир татарлар түгел, батыр комсомоллар төзегән дип тарихка язып калдыралар. Һәм бу ялган бүген дә дәвам итә. Беренче домны миче шуен бирә башлагач, Магнитстройның ул вакыттагы җитәкчесе Гугель һәм горком секретаре Карклиннар бөтен дөньядан котлау арты котлау кабул итәләр. Сталинның үзеннән, Кировтан, Блюхердан, Горькийдан, чит ил коммунистларыннан. КПСС Үзәк комитеты Магниткада социалистик хезмәтнең яңа алымнарын булдыру һәм биредә яңа кеше тәрбияләү буенча махсус карар кабул итә. Балчыктан әвәләнгән теге заман кешесен тимер рудасы кебек домны мичләренә, ягъни социалистик хезмәт казанына салып кайнатып, аннан замананың шуен кешесен ясау максатын куя ил һәм аның җитәкчеләре. Бу шуен казанына сөргенгә сөрелгән бөтен татарлар да салып кайнатылырга тиеш булалар. Шул исәптән Асылгәрәй хәзрәтнең асыл нәселе, гаиләсе дә. Шушы бөек максатны тормышка ашыру өчен Магниткага Мәскәүдән идеология фронты эмиссарлары, язучылар, журналистлар агыла башлый. Зур шәхесләр килә. Ул заманда биредә язучылар Аркадий Гайдар, Валентин Катаев, Демьян Бетный, Федор Гладков һәм башка язучылар булып китәләр. Бөек төзелеш турында тимер китаплар, таштай очерклар язып калдыралар. Әмма алар берсе дә көндә яшәү белән үлем арасында тартышкан татар тоткыннарын күрмиләр. Аларның тиңсез хезмәтенә тиешле бәяне бирмиләр. Биредә шулай ук Ворошилов, Орджоникидзе кебек танылган шәхесләр дә була. Ә язучы Максим Горький исә Магнитка төзүчеләре белән даими элемтәдә тора. Горький бу төзелештән бик дәртләнә. Аны ил өчен иң зур казаныш дип исәпли. Магнитканың һәр көнен язып бару өчен җирле тарихчыларга күрсәтмәләр бирә. Әмма бу шәхесләр Магниткада шуен тимердән башка берни күрмиләр. Биредә нигездә бер хокуксыз тоткыннар эшләгәнен, аларның үлем хәлендә яшәүләрен белмиләр яки белмәмешкә салыналар. Әнә бит Максим Горький да Мәскәүдән торып ничек дәртләндерә, өйрәтә Магниткадагы партия идеологларын. Изменяется не только кора огромной площадки у горы Магнитной, но в этой работе социалистически перевоспитываются тысячи колхозников, приехавших на стройку дип яза Магнитка җитәкчеләренә 1932 елда. История вашего строительства – дело не местного значения, а огромной политической и воспитательной важности для всего Союза Советов. Әйе, шуен казаннарында кайнап, яңадан тәрбияләнергә тиешле кешеләр
Соңыннан гомер буе шушында кол булып эшләргә тиешле халык ул татарлар була. Мәккә Мәдинәләрдә булган, Төркия Мисырларда белем алган Асылгәрәй хәзрәт тә шушы социализм казанында кайнарга тиеш була. Бүген беренче домны мичен эшләтеп җибәрү уңаеннан халыкка бераз ял бирделәр. Иртәнге якта бар кешене мәйданга кудылар. Анда кызыл байраклар булгап, җиз торбалар уйнатып, кайнар нытыклар сөйләп, мичне өрдереп җибәрделәр. Мичтә кайнар һава 1000 градуска җитә язды. Формаларга ут телләре булып кайнар металл агып төште. Меңнәрнең газаплы күз яшьләре булып кайнар чуен агып төште. Аннан калай әтәч комсомоллар бәйрәм итә, бер-берләрен котлый башладылар. Урыслар шүгә-шүгә сызгыра-сызгыра биергә тотындылар. Татарлар тизрәк баракларга кайтып китү ягын карадылар. Анда нәрсә әйтсәң дә урамга караганда ышыграк иде. Йөзләгән кеше тыны белән җылытып, бараклар каты бүлмәслек хәлгә килгән иде. Озын, шыксыз барак бүген дә үз тормышы белән яшәп ята. Һәр кем корт кебек үз пичмагында кайнаша. Һәр милләт үзенчә аерымрак урнашкан. Әнә баракның бер башында урыслар йелешкән. Алар бәйрәм хөрмәтенә каяндыр самогон табып алганнар. Хәзер аяк тибеп шуны эчәләр. Димәк, бүген сугышсыз булмый икән. Урыслар яшәгән баштан кычкырышкан, талашкан, җырлаган тавышлар ишетелә. Чуаш Мари бу эшкә кушылмый. Чөнки кушылсалар, гел аларны кыйнау белән бетә. Татарлар гомумән аерым тормыш белән яши. Алар гел бергә, авыл-авыл, район-район булып урнашканнар. Исән калу өчен бергәләп тырнашалар. Кеше үлсә дә, кеше туса да татар бергә кичерә, бергә күтәрә. Монда әле һаман туган яклардагы кебек төп сүзне олылар әйтә. Яшьләр аларның киңәшен тота. Асылгәрәй хәзрәт баракта үзенә күрә татарларның бер җитәкчесе кебек, халыкның бөтен эшләрен оештырып, күзәтеп тора. Менә бүген дә аның янына ак сакаллы картлар җыелган. Сөйләшәләр, киңәшәләр. Заманында Төркияләрдә, Мисырда, Мәккә Мәдинәләрдә, Бохараларда бергәләп укып йөргән акыл ияләре, милләтнең бик билгеле, данлыклы кешеләре. Әнә 82 яшьлек Аллаһяр карт, аның йөзенә карасаң күз чагыла, шушы каралыкта да ул нурын җуймаган. Аллаһяр хәзрәт атаклы Мәңгәр авылыннан, аны ишанлыкта гаепләп кулга алганнар. Бөтен нәселе белән бирегә сөргәннәр. Килгәч тә аның карчыгы үлде. Хәзрәт Урал елгасы ярына алып чыгып, аны үзе юды, үзе кәфенләде, үзе җирләде. Әнә 80 яшьлек Шакир хәзрәт, уларча ягыннан, Арпаяз дигән авылдан. Бирегә килгәч, аның аяклары йөрми башлады. Ул түбәтәен киеп, көннәр буе сәке читендә утыра. Ул соңгы вакытта колакка да бераз катыланды. Шуңа күрә кеше белән бик аралашмый. Үз алдына мөнәҗәт әйтеп, моңланып утыруын белә. Шакир хәзрәт мөнәҗәт әйткән җирдә гел хатын-кыз була. Алар аны тыңлап, тын гына елыйлар. Бүген Шакир хәзрәт аеруча моңая. Сукрайып барган күзләреннән яшьләре мөлдерәп-мөлдерәп агып төшә. Бүген ул үзе турында чыгарган мөнәҗәтен әйтә. Тарих 1931 елларда аердылар илләремнән, сабыр бирсен үзе Алла. Шушыдыр бәнем язганым, илемдин башым алганым, еласам да чара юктыр, күрермез халыкның язганын. Сак белән суктай тилмереп, ниләр күрербез икән? Сөргеннәргә сөргән җирдә әрәм булырбыз микән? Хатын-кыз Шакир хәзрәтне тыңлап, мышык-мышык елый. Авырлыктан акылына җиңеллек килгән Әһлиулла карт аркаларыннан кагып аларны юатып йөри. Атлар җигелгән, еламагыз, хәзер юлга чыгабыз, ди. Әнә сәке сайын саба муллалары тезелеп киткән. Әйтерсеңлә бөтен районнары белән монда куылганнар. Әнә сабаның үзеннән атаклы мулла Мөбәрәкша хәзрәт. Әнә Иләбәр авылыннан Хәлил хәзрәт. Килдебәктән Сәгыйть мулла.
Туктардан Шәмси Мөхәммәд хәзрәт, Эзмә улыннан Госман мулла, Сагыштан атаклы Бигәнәй ишанының улы Габдрахман хәзрәт һәм башкалар. Әнә тагы иң зур хәзрәт Әхсән мулла, Габделәхәт хәзрәт, Гариф мулла. Булар Коръәнне яттан белүче зур гыйлем ияләре. Шушы шартларда да яшереп намаз укыйлар, ураза тоталар, шәригатьчә яшәргә тырышалар. Алар башкача яши белми дә. Ак сакаллы, татарлыклары кычкырып торган түбәтәйле бу картлардан ничек кенә көлмиләр биредә урыслар. Караңгыда ялгыз бәдрәфкә чыксалар, аларның кулларыннан кымганнарын бәреп төшерәләр. Баракта аяк киемнәренә пес итеп куялар. Кеше югында башларындагы түбәтәйләрен бәреп төшереп, идән буйлап типкәләп йөртәләр. Бу хәлләр күбрәк көндез бөтен кеше эшкә киткәч була. Урыс балалары, исерек кавым, бирегә сөрелгән өчен җитәкчеләрдән ала алмаган кара үчен шушы татар картларыннан ала. Әмма татар картлары өчен иң авыры, иң зур хурлык әле бу түгел, ә башкасы. Завод котлованнарын казырга көчләре җитмәгән бу татар картларын комендатура иң пычрак эшкә куя. Аларны, мулла бабайларны, урамдагы гомум бәдрәфләрне чистартырга мәҗбүр итәләр. Алар башта бу нәҗесне чиләкләр белән мичкәләргә тутырырга тиеш булалар. Аннан шул арбаларга ат урынына җигелеп, аны 10-12 чакрымдагы далага ташыйлар. Һәр көн сайын шушы хәл. Я син котлован казырга барасың, я бук түгәсең. Бу хурлыктан сине үлем генә коткарала. Бу эшләрнең барысы белән дә комендант Шишкалов, бригадир Коновалов, махсус идарәнең белгече Эльтерманнар җитәкчелек итә. Урыс белән яһуди дини татар картларын шушы рәвешле мыскыллап, үзләренә тәм табалар күрәсең. Хатын-кызларның исә үзләренә бер бәлә. Бөтен бараклар биткә батып, халык тифтан кырыла башлагач, исән калганнарны мәҗбүриләп мунчага куа башладылар. Мунча дисәң хәтере калыр. Озын баракның бер башыннан куып кертәләр, икенче башыннан пешекләп куып чыгаралар. Мунчада я җылы су, я салкын су булмый. Кеше аннан пычранып кына чыга. Киемнәреңне кергәндә үк салдырып алып калып, аны кыздыру камераларына парда өтәләргә тотып аталар. Хлор белән бутыйлар. Чыкканда кеше үз киемнәрен таба алмый. Булган кадәресен тарткалап, йылыккалап бетерәләр. Кыш көннәрендә хатын-кызлар мунчадан ярым шәрә баракларга кайтырга мәҗбүр булалар. Күбесе соңыннан авырып егыла, гүриясе була. Әмма бу мунчада хатын-кыз өчен иң газаплысы, бетерәбез дип мунчада аларның озын чәч толымнарын төбеннән шартлатып кисеп алалар. Башларына агулы су сиптерәләр. Шушы агулы су агып кереп, берничә татар хатынының күзләре сукрайды. Гомергә гарип калдылар. Аннан соң калган чәчләрен машинка белән кырып алалар. Шуңа күрә Маһинур абыстай кызларының башына бет кертмәскә тырышты. Кар эретеп булса да, аларның озын чәчләрен селтеләп үзе юды. Ә баракта күп хатын-кызларның чәчләре кырып алынган. Яулык астында булганга гына күренми иде. Ирләр әлбәттә бу хәлләрне белә һәм гаиләләрен яклый алмаганга тәмам гаҗиз калганнар иде. Инде нишләргә? Ничек исән калырга бу җәһәннәм базында? Ничек кеше булып калырга? Иманны җуймаска? Шушында берәм-берәм үлеп кырылып бетәргәме? Әллә берәр чарасын күреп караргамы? Монда аларны кешегә санаучы юк. Монда аларның егылып үлгәнче эшләүләре генә кирәк. Юнлы кеше үзенең хайванына да яхшырак карый. Тамагы туйганчы ашата, судан өзмей, җылап зарда тота, юкка барга сукмый, ырмый. Ә монда бер телем ипи хакына 18 сәгать иң кара, иң авыр эшләрдә эшләргә кирәк. Адәм чыдый алмаслык түбәнлектә яшәргә кирәк. Бу балаларның исән калганы да монда нәрсә күреп үсә? Урыс булган бөтен җирдә эчү, сүгенү, талау, сугыш, көчләү, үтереш. Һәм бер кемгә зарлана алмыйсың. Чөнки син хокуксыз. Чөнки өстә утыручылар үзләре дә шул ук кавым вәкилләре.
Шушы хәлләргә чыдый алмыйча кешеләр кача. Берәм-берәм, бөтен гаиләләре белән. Кем кая туры килә, шунда. Магнитка дигән мәхшәрдән ерак кына булсын. Асылгәрәй карт инде белеште. Хәзер шуны башкалар белән дә уртаклаша. Иң яхшысы, җәй көне Урал аша качу икән. Чөнки аннан тота алмаячаклар. Дала ягына качсаң, син уч төбендәге кебек ялтырап ятасың. Бөтен тирә-якта аларның сакчылары, этләре, каланчалары икәнлекне дә онытмаска кирәк. Далада ук талатып үтерерләр. Монда кайтарып та тормаслар. Башка картлар да шул ук фикердә. Яшьләрне дә шуңа әзерлиләр. Качарга кирәк. Качарга. Язга чыгып, агачлар яфрак яру белән җәй башында тәвәккәлләргә кирәк. Аларның кулында бер документ та юк. Шуңа күрә поездлар белән китү авыр булачак. Чөнки анда тикшерәләр. Хатын-кызлар, бала-чагалар шул юл белән дә китәргә мөмкиннәр. Әмма Магнитка вокзалында утыру турында сүз дә була алмый. Монда иң көчле тикшерү. Димәк, алдагы станцияларга җәяү чыгып, шулай утыра алсаң гына. Ерләргә барыбер башка юллар белән качу кулайрак булачак. Кеше күзенә күренмичә, таулар аша, Урал аша. Татар картлары әкрен генә шулай киңәшеп утыралар. Теге башта урыслар ду килеп сугышырга ук тотындылар. Алар гел шулай. Бәйрәм дип башлыйлар да сугышып тәмамлыйлар. Менә хәзер дә һавага табак савытлар, мендәрләр оча башлады. Балалар еларга, хатын-кызлар шәрелдәргә тотынды. Исерек ир-атларның үкергәннәре, сүгенгәннәре яңгырап торды. Менә алар барысын ватып җимереп, сугыша-сугыша барак уртасына хәтле тәгәрәп килеп җиттеләр. Җыелышып утырган татар картларына килеп бәрелделәр. Картлар куркышып, бер читкә тайпылдылар. Аяксыз Шакир бабай гына сәке читендә утырып калды. Ул юньләп ишетми дә, күрми дә, шуңа күрә баракта ни булганын абайламыйча калган иде. Җитмәсә, дивана Әһлиулла карт килгәндә, аңа һаман җырларга куша. Гүләп торган баракта алар икесе мөнәҗәт әйтүләрен дәвам итәләр. Эй Ходаем, инде сәндин нинди теләкләр телим, гомер иткән илләремә кайтарсаңчы дип сорыйм. Туган илдән чыгып киткәч, карадым күмелгәнче, туган илне онытмамын, гүрләргә куелганчы. Ул арада исерек төркем сугыша-сугыша инде алар турысына килеп җиткән иде. Бу татарларның аларның юллары өстендә кузгалмыйча утыруларын урыслар үзләренчә аңладылар. Татарская морда дип, дивана картлар өстенә ыргылдылар. Асылгәрәй хәзрәт ике арага кереп, картларны якларга тырышып карады. Аның үзен дә барак стенасына китереп сыладылар. Аны яклап башка татарлар кузгалды. Инде кемнең кем белән тартышканын аңларлык түгел иде. Ул арада исерек төркем Шакирҗан карт белән Әһлиулла бабайны өйреп алдылар да, боз булып каткан барак ишегеннән кышкы урамга алып тымырдылар. Бу хәлләрдән Миргалим исемле картның өянәк чире кузгалды. Ул эпилепсия чиреннән идәнгә барып төшеп, тартыша, гырылдый башлады. Исерек урыслар аны да аякларыннан сүйрәп урамга чыгарып аттылар. Аннан бер ни булмагандай, барак ишегенә аркылы басып, тагын кычаклашып самогон эчә башладылар. Алар шактый вакыт баракка бер кемне кертмәделәр дә, чыгармадылар да. Кышкы салкынга чыгарып аткан картларны алып керергә бер кемгә ирек бирмәделәр. Ишек яныннан чиеп кенә аттылар. Исерек урысларны көч-хәл белән аралап урамга чыкканда, авыру 3 татар карты инде шыкырайып каткан, ничек барып төшсәләр, шулай җан биргәннәр иде. Комендант Шишкалов, бригадир Коновалов бу эшне куертып тормадылар, эше бүлүне картларның үзләренә сылтап калдырдылар да, бу хакта сүзне туктаттылар. Имеш, бу татар картлары хаҗәтләрен үтәргә урамга чыкканнар да, кире алмыйча эше бүлгәннәр. Монда андый хәлләр еш булып торганга, картларның үлемен тикшереп тә тормадылар. Татарлар бу картларга яшерен җиназа укып, бозлы далага илтеп күмделәр. Айрым кабер казырлык хәлләре булмагач, туң җирне тырнаштырып, өчесен бер кабергә салып кайттылар. Магнитка әле кичкә кадәр бәйрәм итте.
Бүген биредә беренче домны мич эшли башлаган иде. Бу хакта Сталин үзе котлау телеграммасы җибәргән иде. Бүген эше бүлгән 3 татар картын бозлы далага күмеп кайтканнар иде. Аларның җаннары Урал таулары аша туган якларына кайтып бара иде. Бәхилләшү авазы булып, барак эчендә һаман Шакирҗан картның моңлы тавышы яңгырап тора кебек иде. Бәнем эчемдәге хәсрәт язып һич бетәчәк түгел. Бәнем башым китте инде, кош очып җитәчәк түгел. Берәр кайтып күрерменме печән чапкан тугайларым, эчем бәгыремне шул өзә, йыглап калды туганнарым. Хәлемне кем беләчәктер, гамемне кем сорашактыр? Бу гарип баш ят илләрдә, чит илләрдә үләчәктер. Барак халкы май айын чакка көчкә көтеп алды. Ул кышны барак халкы 3 төрле авырудан, тифтан, бизгәктән, үпкә чиреннән кырылды. Ишле гаиләләр яртылаш кына калды. Карт-коры үлеп бетә язды. Инде тәмам бетеренгән яшьләргә дә чират җитте. Урал кышы шул кадәр озын һәм салкын булды, инде ул бу якларга мәңге китмәскә килгән кебек тоела башлады. Кешеләр күк йөзендә кояш күренүен тилмереп көтә башладылар. Ә ул апрель айында да атналар буе болыт астыннан чыкмады. Туң җир һаман эремәде. Тәннәргә һаман җылы кермәде. Чыкмаган җанда өмет бетә башлады. Боз астыннан җир күренсә, үлән чыгар. Ашарга ризык булыр дип өметләнде күпләр. Әмма яз бу мескен кешеләргә үз авырлыкларын алып килде. Язга чыгу белән алар өчен эш тагы да артты. Төзелештәге көнлек эшләреннән соң кешеләрне далага чирәм җир казырга куа башладылар. Мос, шос дип аталган бу совхоз җирләре алар тора торган урыннан 10-12 чакрымнарда булып, һәр кич эштән соң бу әсирләрне шунда җир казырга алып китәләр иде. Һәр кешегә норма бирелгән: 200 квадрат метр җир казу. Һәр кем караңгыга хәтле аш килеш шунда казынырга мәҗбүр. Монысын да мылтыклы сакчылар карап торып эшләтә. Гомер көрәк, сука күрмәгән чирәм җир шыкраеп каткан. Аны кисәкләп шуқый-шуқый җаннар чыга. Үз нормаңны казып бетермичә баракка кайтармыйлар. Ашарга ипи илешеңне бирмиләр. Шунда ачтан, хәлсезлектән ягылып үләсең. Биредә көрәккә таянган килеш үлеп калучылар да шактый булды. Шуңа күрә кешеләр бу җир өлешләрен ничек тә йырып чыгарга тырышалар. Бер-берләренә булышып эшләп бетерәләр. Далада җимелдәп чыгып килгән яшел чирәм аларны магнит тавыннан да булайрак тарта. Әсир итә иде. Кешеләр үлән күренү белән далага ябырылдылар. Чыккан берен тамырыннан ашап бардылар. Алар хәтта биредәге мал-туарга, хайваннарга да үлән калдырмадылар. Чөнки алар инде үзләре хайванга әйләнеп баралар иде. Җирдә нәрсә кыймылдый, нәрсә үссә, мескен әсирләр барысын да авызга азаталар. Бигрәк тә балаларны берни белән тыеп булмый. Биредә хәзер барысына да ачлык хуҗа иде. Кешеләр җир казырга бөтен гаиләләре белән баралар. Кичкенә балалар кара төнгә хәтле мүкәләп үлән ашый, ата-аналары чирәм җир күтәрә иде. Бүген эштән соң да Асылгәрәй хәзрәтнең бөтен гаиләсен далага җир казырга кудылар. Көрәк тотып эшләрлек 5 җан, һәр кешегә 2шәр сутыйдан, гаилә һәр кичтә 10 сутый каткан җирне казырга тиеш. Көне буе төзелештә җир казыган, кирпеч ташыган ач кешеләр өчен бу бик авыр эш. Шуңа күрә Солтан Хәким белән Мәрзия дә монда. Караңгы тәмам төшкәнче җирдән яшел үлән җыялар. Төнлә исә Маһинур абыстай аннан кысыр аш пешерә. Иртә белән шуны ашап эшкә китәләр. Инде иңгер-меңгер төшеп килә, ә казыйсы җирнең әле очы-кырые күренми. Асылгәрәй хәзрәт үз өлешен бетергәч, хатыны белән кече улы Сәгыйткә дә булыша. Чөнки алар бигрәк бетеренгән.
көрәк тотарлык та хәлләре юк. Олы балалары Гыйлемгәрәй белән Гайшәбикә әле нык күренә. Аларның инде буыннары ныгыган, ә Сәгыйть шактый зәгыйф. Ул кышны да бик авырлык белән чыкты. Берничә тапкыр үлемнән калды. Тифны үткәрде. Үпкәләре белән бик интекте. Инде язга чыккач, ничек тә аякка бастырасы иде бу баланы. Чөнки бу хәлдә аңа Урал таулары аша качу җиңел булмас. Качу уе хәзер аларның башыннан чыкканы юк. Инде яз җитте. Җәйгә керергә торалар. Димәк, тәвәккәлләргә вакыт та җитә. Гаиләдәгеләр инде барысы да бу хакта белә. Шул өмет белән генә яши. Шуңа гына әзерләнә. Хәзер аларның берсенә дә авырырга, имгәнергә ярамый. Бөтен көчне ерак сәфәргә тупларга кирәк. Юл өчен анысын-монысын әзерләргә, ризык тупларга. Хәзер бөтен гаилә шушы максатка эшли. Шул хыял белән яши. Баракта күп татарлар качарга әзерләнә. Аяк асларының бераз киптерүен, ашарга үлән чыгуын гына көтәләр. Асылгәрәй карт билен турайтып, тирә-якка карады. Әңгер-мәңгер вакыт. Бөтен тирә-якта тоташ дала җәелеп ята. Инде шактый соң булуга карамастан, югарыда кызгын кошлар бөтерелә. Мәет көтәләр. Биредә бөтен дала кеше сөякләре белән тулган. Кышын кем кайда егылса, шунда ятып калган. Кар киткәч, барысы да актарылып өскә чыккан. Инде Алла шундый үлемнән сакласын. Кызгыннарга азык булырга язмасын. Монда хәзер исән калуга бернинди өмет юк. Йогышлы авыруларны берничек тә тыя алмыйлар. Гомер булмаган тиф, ваба, түләмә ширләре кешеләрне чалгы кебек чаба. Кешеләрнең бөтен өметләре бу үлем үзәненнән качуда, качуда, качуда. Җаек суының теге ягында күгәреп күккә тиярлек булып Урал таулары күренеп тора. Ирек сөюче ирләрне ул үзенә сыендырырга тиеш. Ул тауларның аргы ягында инде туган як, Уфа, Бөгелмә, Шигыр. Бер караганда якын гына да кебек. Әнә бит, болытлар да шул якка таба агалар. Икенче караганда барып җитә торган түгел. Бигрәк тә җәяүле кешегә. Асылгәрәй карт инде барысын да җентекләп белеште. Урал тауларында гына да 150 чакрымга сузылган 40 сырт үтәргә кирәк икән. 40 тау түбәсе, 40 үзән, 40 елга, 40 кыр дигән сүз. Анда аюы һәм бүресе дә, йырткыч селәүсен ырыйсы да, шагар йыланнары, кызгын бөркетләре дә бар икән. Хәтта кайбер тау куышларында кеше ашый торган 40 кешеләр яшәп ятуын да әйттеләр. Менә шуларны исән-имин үтеп, туган якларга кайтып егылырга кирәк. Бөтен гаилә белән, кичкенә балалар белән. Була торган эшме бу? Үлем юлына җыеп алып чыкмый мулаларны. Ә монда калу үлем түгелмени? Баракта ярты халык кырылып бетте бит инде. Әле кыш көне генә качабыз дип сөйләшеп утырган татарларның күбесе юк инде. Авылдан куылганнарына 1 ел тулар тулмас, хәзрәт үзе дә алмадай 2 баласын югалтты. Калганнары да яшәү белән үлем арасында. Асылгәрәй карт кишәрлекнең төрле башында кыймылдаган балаларына карады. Алар берсеннән берсе ябык, хәлсез иде. Кулларындагы көрәкне чак күтәрәләр. Әйтерсең лә аңа потлы гыр асылган. Мәрзия белән Солтан Хаким һаман үлән эзли, үлән җыя. Ачлыкка түзә алмыйча, яшел ширамны тизрәк авызларына азаталар. Әнә Сәгыйть тә казый торган җиреннән туктап, үлән үзәргә йелгән. Ачлыкка чыдый алмыйча, ширәм ашарга тотынган. Тик нигә һаман кузгалмыйсың ул? Тезләнгән дә көрәгенә башын терәп катып калган. Әллә хәле тагы начарланып киткәнме баланың? Әллә терелеп бетмичә өзлөккәнме? Асылгәрәй карт эшен ташлап, ашыгып улы янына килде. Ул тизрәк аның янына җиргә тезләнде һәм малайның башын күтәрде. Сәгыйтьнең кулында 1 уч яшел ширәм. Ул аны авызына китерәм дигәндә катып калган. Җиргә сыгылып төшкән иде. Асылгәрәй карт нидер сизенеп, улын кочаклап алды.
Бала аның кочагына авып төште. Сәгыйть үлгән иде. Аның ачык калган зур күзләрендә кызгын кышлар шәүләсе чагыла. Кулында исә бер уч яшел үлән. Аны авызына китерәм дигәндә, йөрәге туктап калган иде. Әле 15 яше дә тулмаган татар баласы кыр дала уртасында ачтан тәгәрәп үлгән иде. Ул арада башкалар да йөгереп килеп җитте. Маһинур абыстай гөрсөлдәп улы янына ауды. Хәзер аңа ярдәм кирәк иде. Балалар кайсы елый, кайсы әниләре янында, кайсы Сәгыйтьнең мәете кырыенда нишләргә белмичә утыра. Моны күреп этле сакчылар да атылып килеп җитте. Бригадир Коновалов мәетне бер читкә этеп җибәрде дә, барысын да яңадан эшкә куа башлады. Әмма Асылгәрәй карт кузгалмады. Улының гәүдәсе янында утыра бирде. Моны күреп, башка татарлар да килеп җитте. Чөнки бу котырган урысның Асылгәрәй картны кыйнап үтерүе дә бар иде. Өлешләрен үзебез эшләп бетерербез. Балаларын күмсеннәр. Җир өстендә калмасын, диде алар бригадирга. Халык дәррәү кубып, Асылгәрәй картларның өлешен казый башлады. Шулай итеп булса да, бу бәхетсез гаиләнең хәлләрен җиңеләйтәселәре килде. Булай да дала тулы мәйеттән туйган сакчылар Асылгәрәй картка улын күмәргә рөхсәт иттеләр. Чөнки бу мәетләр җир эшкәртергә кумачау итә башлаганнар иде. Баланың гәүдәсен бераз читкә, Урал суы буендагы калкулык калып киттеләр. Аягында чак басып торган Маһинур абыстайны кызлар як-яктан тотты. Асылгәрәй карт белән Гыйлемгәрәй Сәгыйтьнең үле гәүдәсен күтәрделәр. Солтан Хәким арттан көрәкләр тотып барды. Зәйтуганнан Сабира биреп җибәргән калай чәйнек белән Уралдан су ташып, Сәгыйтьне җиргә яткырып юдылар, чайкап үз киемнәрен кидерделәр. Аннан караңгыда тау башында кабер казыдылар. Асылгәрәй карт үзе кыйблага карап җиназа укыды. Бергәләп казыган тирән чокырга Сәгыйтьнең ябык гәүдәсен салдылар. Ул чытырдатып бер уч яшел чирәм тоткан килеш мәңгелеккә Урал суы буенда ятып калды. Дала кызгыннары авыр канатларын шымлы шапылдатып, караңгылыкка кирип югалдылар. Бала хәзер барысыннан да еракта, мәңгелек тынычлык дөньясында ята иде. Аның җаны Урал тауларын бер мизгелдә очып үтеп, барысыннан да алда Зәйтуганга кайтып җиткән, туган нигезе өстендә талпынып йөри иде. Сәгыйтьнең кинәт үлеме качарга дигән ниятне көчәйтте генә. Бигрәк тә Маһинур абыстай үзгәрде, сәерләнде, инде ачыктан-ачык Зәйтуганга кайтырга җыена башлады. Балаларымның җаннары барыбер шунда җыелачак. Мине дә туфрагым тарта, дия иде ул куркыбрак калган Асылгәрәй картка. Ишелеп килгән кайгы хәсрәттән, чамасыз авыр тормыштан биредә акылга җиңеләючеләр күп иде. Шуңа күрә Асылгәрәй карт хатыны да шул хәлгә калмасын дип курыкты. Аннан качу турында бөтен кешегә дә сиздерергә ярамый иде. Монда да шымчылар күп. Кулакларга бер кем ышанмый. Бөтенеңне җыеп төрмәгә илтеп тыгулары да бар. Аннан чыннан да чыгу юлы юк инде. Ниһаять, җәй башында тәвәккәлләделәр. Әсирләр бистәсеннән 3 төркемгә бүленеп чыгып китәргә булдылар. Хатын-кызлар Маһинур абыстай, Гайшә һәм Мәрзия кер чайкарга дигән булып Урал елгасына төшәргә тиеш иделәр. Күпер чыкканнан соң аргы якта агачлык башлана. Ничек тә шунда кирип китәргә һәм беренче авыл тирәсендә башкаларны да көтеп торырга килешенде. Асылгәрәй карт улы Солтан Хәким белән Уралга су керергә төшкән кыяфәт ясарга тиеш иде. Юлда көтмәгәндә тотып сорасалар, шулай дип әйтергә уйладылар. Гыйлемгәрәй исә аларны бистә башында көтеп торып, күпер чыккач бергә очрашырга тиешләр иде. Инде алга таба урман таулар арасына кирип югалгач, туган якка ни рәвешле кайтасын киңәшерләр иншаллаһ. Хәзергә исә иң мөһиме бу үлем тегермәненнән котылу, иреккә чыгу иде. Калган барысына да түзәрләр.
Кем ничек кайта ала, шулай кайтыр. Җәяү икән җәяү, поезга утырала икән поез белән. Аерым-аерыммы, бергә-бергәме, барыбер атларга хәрәкәт итәргә кирәк. Барак халкы татарлар яшереп кенә аларга юл өчен тегесен-монысын китерделәр. Хәзрәтләр бераз акча да җыеп бирделәр. Һәр кем аларның котылып, исән-имин туган якка кайтып җитүен тели иде. Һәм күпләр алар артыннан шушы юлга чыгарга, качарга җыена иде. Ниһаять, Асылгәрәй хәзрәтнең 6 җанга калган гаиләсе тәвәккәлләп, озын юлга кузгалды. Сөйләшенгәнчә, Урал суы буена 3 яктан төштеләр. Әсирләр шәһәрчегенең җир асты куышларының иге-чиге күренми иде. Бөтен җирдә кара төтен, төзелеш кайный, җирләр актарыла, завод торбалары улый, машиналар кычкырта, атлар кешни, кешеләр сүгенә. Тачкалар тотып кыллар чатыр чаба. Алар бөкрәеп килеп һаман кирпеч ташыйлар, корт кебек һаман җир казыйлар, һаман стена өяләр, бетон салалар. Үлеп бетмәгән чабаталы татарлар магнитка төзи. Илгә танклар кирәк, тракторлар кирәк, тимер гиганты кирәк. Кеше генә кирәк түгел. Аларны каннарын сыкканчы эшләтәләр дә аш далага чыгарып ташлыйлар. Аларны анда мәйет кызгыннары көтеп тора. Чөнки бу илнең, бу хакимиятнең, бу кавемнең тәртибе шундый. Ул үзе дә кеше кебек яши белми, башкаларга да ирек бирми. Асылгәрәй хәзрәтнең затлы нәселе үзләре өчен әзерләнгән тимер казаннарда кайнап, чуен кешеләргә әйләнергә уйламый. Аларның үз җирләрендә татар булып, мөселман булып, кеше булып каласылары килә. Шуңа күрә алар бу кара тормыштан качып баралар. Инде 1 еллык газап артта калып бара. Алда 40 сырты белән кыйтгаларга таралып яткан Урал таулары, татар иле, татар дөньясы көтеп тора. Алда туган як, шигырь урамнары, зәй сулары, туган авыл, туган нигез. Алда ирек, әсирлектән азат булу, бәйсез тормыш. Чиләк төбенә юеш керләр салып, Маһинур абыстай кызлары белән башта Урал елгасына таба китте. Бу ял көн, июнь башы иде. Урал елгасы да сөргін зонасына кергәнгә, һәм бирегә хатын-кызларның кир чайкарга йөрүләре гадәти хәл булганга, бистә читендә торучы мылтыклы сакчылар аларны шикләнүсез уздырып җибәрделәр. Маһинур абыстайның йөрәге дөп-дөп итеп типте. Чиләк тоткан кулы берни тоймый башлады. Гайшәбикә белән Мәрзия исә куркып һәм кызыксынып як-якларына караналар. Алар өсләренә бар булганнарын кат-кат кигәннәр. Аякларында яңа чабаталар, шулар белән туган якларына кайтып җитәргә хыялланалар иде. Инде әсирләр бистәсе дә шактый читтә калып бара. Мылтыклы сакчылар да күренми башлады. Ә алар яр читләтеп һаман баралар да баралар. Гел артларыннан кемдер йөгереп килеп туктатыр кебек. Әмма ни гаҗәп, арттан беркем дә килми. Аларны эзләүче дә, куучы да күренми. Хәер, биредә алар кебек бәрелеп сугылып йөрүчеләр күренгәли. Чөнки моннан ары барыбер бер кая китеп булмаслыгын барысы да белә. Менә качкыннар батырайып китеп, Песчаный күперенә дә якынлаштылар. Менә инде юл буйлап тасма кебек сузылган куаклыкка да кирип киләләр. Ә аларның артында инде урман. Тимер юлга хәтле аннан да барырга була. Асылгәрәй хәзрәт белән бу тирәдәге беренче татар авылы янында очрашырга килештеләр. Ә Гыйлемгәрәй аларны күпер янында ук куып җитәргә тиеш иде. Шул чак арттан йөгергән, кычкырган авазлар ишетелде. Буылып этләр өрде. Кемдер шартлатып атып җибәрде. Тагы атты. Маһинур абыстайның аяклары тотмас булды. Гайшәбикә аны һәм Мәрзияне өстерәп диярлек урман эченә йөгерде. Бәрелә сугыла шулай бераз баргач, калкулык кебек җиргә менеп җиттеләр. Һәм ачыклыктан аска карадылар.
Анда кулларын бу якка таба сузып, Гыйлемгәрәй йөгерә иде. Менә ул атылып күпергә килеп керде. Тагы бер-ике сикерсә, ул урман эчендә, әнисе һәм туганнары янында булачак. Шушыны сизгәндәй, аның артыннан гөрсөлдәтеп атып җибәрделәр. Гыйлемгәрәй йөгерүен белде. Аннан соң ананың күз алдында бар дөнья буталды. Улының артыннан үлем куып килә иде. Менә аның улына төбәп тагы аталар. Гыйлемгәрәй йөгереп барган уңайга сөрлегеп туктап кала. Гаҗәпләнгәндәй артына борылып карый. Шул чак тагы гөрсөлдәтеп атып җибәрәләр. Гыйлемгәрәй өшеп китә алмыйча интеккән яралы кош кебек талпынып тора да Урал суына барып төшә. Елга өстендә аның «Әни!» дип кычкырган җан авазы гына эленеп кала. Уралның булганчык суаны бик тиз үзенә бетереп ала. Бәргәли түбәнгә агызып алып төшеп китә. Казахырын бурдалалары буйлап, Хәзәр диңгезенә хәтле бик озак тибрәтеп алып барыр әле ул Гыйлемгәрәйнең үле гәүдәсен. Бәлки анда да алып барып җиткермәс. Елганың бер борылышында яр буена чыгарып атар. Бәлки ул шушы тирәдә үк мәңгегә су төбендә ятып калыр. Шулай итеп, Асылгәрәй карт белән Маһинур абыстайның 17 яшьлек галим уллары Гыйлемгәрәй бу вәхши илнең мәңгелек төрмәләреннән котылыр. Буларның барысында үз күзләре белән күреп торган ана агач араларыннан чыгып су буена йөгерергә омтыла. Әмма кызы Гайшәбикә аны чытырдатып тоткан. Бер җиргә дә җибәрми. Чөнки ул күреп тора. Әнә Гыйлемгәрәй артыннан ук күпергә мылтыклы сакчылар йөгерешеп керделәр. Алар шатыр-шотыр әле су өстенә, әле тирә-якка аталар. Юлларына кем чыкса да атып үтерәчәкләр. Шуңа күрә инде ни генә булса да алар янына чыкмаска, күренмәскә кирәк. Күренсәләр, аларның үзләрен дә шушы ук хәл көтә. Тотсалар, күрсәләр, я үлем, я төрмә. Башка юл юк. Маһинур абыстай үзе дә моны яхшы аңлый. Әмма күзләрен яшь каплый. Зиһенен бала хәсрәте томалый. Ул артыннан Урал суына сикермәс өчен ана тырнакларын кара җиргә батыра. Агач тамырларына чытырдатып ябыша. Һәм йөзен җиргә каплап үксеп елый. Яралы җанвар кебек ыңгырашып үкерә. Колак төбендә улының «Әни!» дип кычкырган соңгы сүзе яңгырап тора. Үзәгезгеч ул аваз атылып Урал тауларына килеп бәрелә. 40 сыр таша очып үтеп, туган якларны урап кайта. Аннан исәр җил булып, тагы ананың аяк астына егыла. «Әни! Әни! Әни!» Ул арада кораллы сакчыларның күперне чыгып, бу якка таба килгәннәре күренде. Алар нәрсәгәдер шикләнеп, мылтыкларын төбәп урманга таба атлыйлар иде. Чөнки гадәттә качучылар ялгыз гына булмый. Алар урманда очрашып, алга таба бергәләп юлларын дәвам итәләр. Бу юлы да шулай булырга мөмкин. Шуңа күрә сакчылар урман ягына төбәп, шатырдатып атып җибәрделәр. Бурза етләре бу якка карап буыла-буыла өрергә тотынды. Әле ярый Маһинур абыстай кызлары белән бергә җиргә капланып яткан иде. Аткан пулялары чытырдап баш очыннан гына сызгырып үттеләр. Ана бу балалары өчен үлем әзерләгәнен, аның үз артларыннан эзәрлекләп килүен сизде. Балаларын күрәләтә харап итәргә ананың хакы юк иде. Һәм ату тавышлары бераз тынуга, ул кызларын җитәкләп, куе урман эченә таба йөгерде. Җәйге урман аларны үз кочагына суырып алды. Озак, бик озак йөгерде алар куе агачлар арасыннан. Әле юан-юан тамырларга, мүк баскан ташларга абынып егылдылар. Әле җәтмә кебек куаклыкларга чорналдылар. Әле үрмәләп диярлек тагы торып йөгерделәр. Алар кай тарафка йөгергәннәрен дә, кая барганнарын да белмәделәр. Аларга бары тик бу каһәр төшкән урыннан ераграк качарга, ераграк китәргә кирәк иде.
Инде ату тавышлары да бик еракта калды. Этләр өргәне дә тонык кына ишетелә башлады. Урман ичидә куйырганнан-куйра, караңгыланганнан-караңгылана барды. Алар атладылар да атладылар. Асылгәрәй карт ниндидер авыл турында әйткән иде. Ул авылда күренмәде. Олы юлда, кешеләр дә, барысы да еракта, бер читтә калды. Маһинур абыстайның эченә шом керә башлады. Карты белән кайда очрашырлар соң алар? Нинди авыл турында әйтте икән ул? Бу кара урман ичендә бер нинди авылда кешеләр дә күренми бит. Әллә адашулары, бер-берсен югалтышулары шушы буламы? Алар башта ук очраша алмасак, кем ничек кайта ала, шулай кайта дип сөйләшкәннәр иде. Әмма ул вакытта хатын-кызлар янында Гыйлемгәрәй булса да булыр дип уйланылган иде. Менә хәзер аларның яннарында сакларлык, якларлык бер иратлары да юк. Ә урман тулы йырткыч җәнлек, йырткыч җанвардан да куркынычрак кешеләр. Үзен дә, кызларын да харап итеп ташламаслармы? Маһинур абыстай атлаган сайын Алладан ярдәм сорады. Аның кара урман кебек бу тормышында Аллаһтан башка бер ярдәмчесе дә юк иде. Алар көне буе шулай бардылар да бардылар. Юлда чишмәләр очратып, берничә тапкыр каткан ипиләрен шунда җибетеп ашадылар. Аланлыклардан әнис, какы кебек үләннәрне җыеп каптылар. Әкренләп аларга тормыш дәрте, караңгылыкта югалган рух, өмет кайта башлады. Чөнки монда бөтенләй башка дөнья иде. Җырлап, шыңлап, зеңгелдәп торган саф, кыргый, якты дөнья иде. 10 ай әсирлек газапларыннан соң, салкын пычрак бараклардан соң, авыр эштән соң бу дөнья аларга җәннәт булып күренде. Әгәр Гыйлемгәрәй хәсрәте дә булмаса, алар шушы саф дөньяда бер көн яшәп кала алуларына да чиксез рәхмәтле булырлар иде. Бу дөньяда алардан бәхетле кеше булмас иде. Ә табигать дөньясы чынлап та әкияттәге кебек мөгъҗизага тиң. Аңа бийек төзелешләрең ни дә, бийек идеяләрең ни, ул барыбер үзенчә, үз кануннары белән яшәп ята. Аяк астында 1000 төрле бөҗәге мәш килә, баш очында 1000 төрле кошлары сайрап тора. Ул һаваның сафлыгы, башлар әйләнеп китә. Ул чишмә суларының шифасы эчкән сайын көч бирә. Буларны күреп, кичкенә Мәрзия бигрәк тә нишләргә белми. Әле кылын кебек хәтфәдәй җиргә ятып ауный, әле балыктай чишмә суларында чупырдый. Бала күзгә карап үзгәрде. Йөзенә шатлык чыкты, күзләрендә гаҗәпләнү, соклану барлыкка килде. Аның бер мизгеллек шушы бәхете, иреге өчен генә булса да, ул җәһәннәм базыннан качу кирәк иде. Ә таулар, аларның мондый биек тауларны әле бер кайчанда күргәннәре юк иде. Ул тауларның кайберләре кап-кара граниттан, кайберләре ап-пак мәрмәрдән икән. Кояш нурларында алар йылкылдап, ялтырап торалар. Әкияттәге көзгеләр патшалыгы сыман. Аларда каршыдагы тауларның кара урманнары чагыла, зәңгәр күк йөзе тибрәлә. Кайбер таулар гел шулай тоташ таш кыялардан тора. Кайберләрен исә яшел урманнар каплаган. Тау араларыннан шилтерәп чишмәләр агып чыга. Алар кыя ташлардан түбән сикереп, шарлавык ясыйлар. Шарлавыклар исә тау елгаларына кыялар. Каядыр бик еракта түгел поезд кычкырган тавышлар ишетелә. Димәк, бу тирәдән тимер юлда ерак түгел. Бу тавыш качкыннарны тагы кырыс дөньяга кайтара. Үз кайгыларын исләренә төшерә. Әйе, аларга Асылгәрәй хәзрәт әйткәнчә, урман эшләтеп аска төшеп, поезд юлына якынайырга кирәк. Бу тау араларыннан хатын-кыз озак бара алмас. Барыбер кешеләр янына чыгарга кирәк булыр. Хәзергә алар бары тик чама белән генә баралар. Әмма тау араларына ук кирип китмәделәр. Зур дөнья тимер юл тавышлары, паровоз кычкыртулары белән үзенең барлыгын искәртеп тора. Ул арада Урал тауларына төн килде.
Әле җәй башы гына булганлыктан, артык җылынып та өлгермәгән җирдән салкын бәреп тора башлады. Бу якта төннәр гомумән салкынчарак була. Моны Маһинур абыстайлар яхшы белә иде инде. Шуңа күрә өсләренә алдан ук бар булганнарын киенеп чыкканнар иде. Анысы бик тә ярап куйды. Балалар да шактый арыганнар иде. Каядыр төн чыгарга да кирәк. Шуңа күрә бер тау куышында туктарга булдылар. Иштә коры һәм тыныч иде. Әйтерсең лә юлаучылар өчен махсус уелган таш мәгарә. Якты күздә урам ягыннан чыршы, карагай ботакларын җыеп алып керделәр. Аны аска түшәделәр, баш очына салдылар. Өсләренә абыстайның олы бер шәлен капладылар. Ябынырга тагы бер шәл калды. Йоклар алдыннан якындагы чишмәдә тәһарәт алдылар. Тау куышында иркенләп, бер кемнән курыкмыйча, тынычлап намаз укыдылар. Аннан куыш авызына зур таш терәп, кечкенә Мәрзияне уртага алып, соңгы 10 айда беренче тапкыр кешечә йокларга яттылар. Качкынлыктагы бер көннәре аларга күп нәрсәләр күрсәтеп өлгергән иде инде. Гыйлемгәрәй хәсрәтендә, ирек бәхетендә. Алда тагы ниләр буласын, бары тик бер Алла гына белә иде. Төн бик тыныч үтте. Иртән аларны кошларның өздереп сайравы уятты. Бер тын кузгала алмыйча, кайдалыкларын аңышмыйча яттылар. Ылы сисе белән тулган тау куышы, өстә урман шаулавы, аяк очында чишмә челтерәве, кошлар сайравы. Кичә генә алар таңны сасы караңгы баракта каршылаганнар иде. Бүген иректә, табигать кочагында яталар. Юк, бу төш түгел, алар чыннан да иректә, магнит кәсирлегеннән качып котылганнар иде. Инде барысы да кичәге көндә калды. Тоткын тормышы да, качу да, Гыйлемгәрәй дә. Кайдадыр шушы урман эчендә Асылгәрәй карт белән Солтан Хәким йөрергә тиешләр. Насип булса, алар белән дә күрешерләр. Иң мөһиме, алар хәзер барысы да иректә. Алар хәзергә барысы да исән. Гыйлемгәрәй генә бу якка чыга алмады. Ике арадагы таш күпердә өзелеп калды. Инде калган балаларны исән-имин саклап, илгә кайтып җитәргә кирәк. Шулай җайлы гына кача алулары һәм беренче төннең тыныч узуы Маһинур абыстайның күңеленә өмет салды. Ул хәзер туган якларга кайтып җитәселәренә шикләнми иде. Якында гына челтерәп аккан чишмә суында бит-кулларын юдылар. Тәһарәтләнеп иртәнге намазларын укыдылар. Киптергән ипияле шактый иде. Аны чишмә суына манчып ашап куйдылар. Мәрзия ул арада җиләк яфраклары, әнис, какы кебек үләннәр җыеп килде. Аларны да рәхәтләнеп ашадылар. Җирдән хәтта узган елгы чикләвекләргә хәтле табып ашадылар. Бу алар өчен кунак сыеннан да артык иде. Бигрәк тә Мәрзия рәхәтләнде. Әле йөгереп барып каен суына авызын куйды. Әле җыеп алып нарат сагызы чәйни башлады. Урманда табылган һәр нәрсә аңа мөгъҗиза булып, дөньядагы иң тәмле ризык булып тоелды. Яңадан таш төрмәләренә кайтмас өчен, бала гомер буе шушы урманнарда үлән ашап яшәргә дә риза иде. Инде яңадан юлга кузгалырга да була иде. Поезд тавышы сул яктан килә. Димәк, шунда таба юл тотарга кирәк. Инде магнитка шактый еракта калды кебек. Бәлки, бу тирәдән эзләп тә йөрмәсләр шәт. Башкалар шулай кача бит. Кире кайтмаганнары, тотылмаганнары да бар. Ни булса да язылганы булыр инде. Анда тереләй үлем көтеп яту булмас. Шулай ярты көн чамасы баргач, поезд тавышы тагы да якынрак ишетелә башлады. Аның юлы каядыр шушы тирәдән генә үтә иде. Чираттагы тауны үрмәләп диярлек менгәч, алар каршыда дигетләнеп беткән тимер юл күрделәр. Әмма бу тирәдә генә бер нинди станция мазар күренми. Анысын әле эзләп табарга кирәк иде. Шушы тимер юл буенчарак барсаң,
барыбер берәр станцияга килеп чыгарга мөмкин иде. Качаклар да шулай итәргә булдылар. Алар олы юлга ук чыгарга курыктылар. Юлны чамалап, куаклар арасыннан гына киттеләр. Булай бару әлбәттә җайсызрак иде. Әмма барыбер билгесезлек түгел. Алда юл бар. Димәк, ул барыбер каядыр килеп чыгачак. Бәлки әле Асылгәрәй хәзрәт тә шунда турылап чыгар. Ул ират кеше. Алар кебек урап адашып йөрмәс. Насыйп итсә, шунда очрашып киңәшерләр. Мөмкин булса, поезга да утырырлар. Ул хәтле кеше арасыннан гел документ тикшереп йөрмәсләр әле. Юлга акчалары бар аларның, шөкер. Шундый уйлар белән дәртләнеп, туктап ял итә-итә, кичкә таба тимер юл станциясына да килеп җиттеләр. Монда халыкның чиге чамасы юк иде. Әйтерсең лә бөтенесе кубарылып юлга чыккан. Арада кораллы сакчылар да күренә. Алар халык арасында йөреп тикшереп торалар. Качакларның иң курыкканы әнә шул кораллы сакчылар иде. Чөнки аларның берсендә дә документ кисәге юк. Димәк, ничек тә аларның күзләренә чалынмаска, шик уятмаска кирәк. Ничек тә кеше арасына кереп югалырга һәм тизрәк поезга утырырга. Башта куак арасыннан чыкмыйча гына станциядагы халыкны күзәттеләр. Монда һәр кем үз эше белән мәшгуль иде. Беркемнең беркемдә кайгысы юк кебек. Кемдер нидер сата, кемдер ала, кемдер поезд көтә. Арада булар кебек шактый фәкыйрь кешеләр дә күренә. Яхшы киенгән адәмнәр дә бар. Кораллы сакчылар халык арасында бер күренеп китәләр, бер бөтенләй юкка чыгалар. Аларның китеп торган вакытларын чамалап, урманнан чыгарга, халык арасына кереп югалырга кирәк иде. Шулай иттеләр дә. Шик уятмас өчен берәм-берәм чыгарга, сатучы хатын янына җыелырга булдылар. Башта Гайшә чыкты. Чөнки кечкенә Мәрзиянең бер үзен анда чыгарырга да, монда калдырырга да ярамый иде. Гайшә берни булмагандай төенчеген тотып, сатучы хатын янына килеп басты. Ул шактый торса да, аның янына килүче, тикшерүче күренмәде. Оннан урман эченнән йөгереп Мәрзия чыгып китте. Ул туп-туры апасы янына килеп басты. Алар берни булмагандай сөйләшә башладылар. Үзләре сиздерми генә тирә-юньне күзәттеләр. Яннарына килүче, кызыксынучы булмады. Моны күреп, Маһинур абыстай да качкан җиреннән чыгып, балаларына килеп кушылды. Хәзер вакытны сузмыйча поезга утыру, тизрәк моннан китү ягын кайгыртырга кирәк иде. Балаларын сатучы хатын янындагы буш скамьягә утыртты да, Маһинур абыстай вокзал ягына билет белешергә китте. Бергәләп йөрсәң шикләнерләр, тотып тикшерә башларлар дип тә курыкты ул. Тиздән Уфа ягына поезд була дип әйттеләр. Әмма кассада кеше өстендә кеше иде. Кемнәр генә юк иде монда. Бер көтү бала ярткән чигәннәр дә, хәерче сукбайлар да, эшчеләр дә, чабаталы авыл халкы да. Барысына да Уфа ягына китәргә кирәк булып чыкты. Зур дөньяга юл бары тик шуннан гына иде. Маһинур абыстай билетка чират алганнан соң кызлары белән киңәшеп алды. Бу хәтле халыкка билет җитү икеле иде. Шуңа күрә ничек булса да билетсыз утырырга тырышырга кирәк. Чөнки алар монда төнгә кала алмыйлар. Тотып тикшерүләре бар. Поезд килеп туктау белән кайсы вагонга керә алсалар, шунда утырырга килештеләр. Аннан юлда яки Уфада очрашырга булдылар. Алайда аймыл булалар икән, кайсы яктан булса да бөгелмәгә хәтле кайтырга килештеләр. Аннан инде Зәйтуган кул сузымында гына кала. Шулай килешеп, Маһинур абыстай вокзалга билет чиратына кирип китте. Чират бер дә урыныннан кузгалмаган, бер кичкенә генә тәрәзәгә дөнья хәтле кеше йөлгән. Барысы да билетсыз, барысына да Уфа ягына кирәк иде. Ул арада кемдер поезд килә дип кычкырып җибәрде. Ярты халык аның артыннан урамга ташланды. Яртысы билетка басып калды. Чират бераз урыныннан кузгалган кебек булды. Кешеләр кулларына билет тотып чыга башладылар. Маһинур абыстайның чираты да инде якынайганнан якыная бара иде.
Чөнки күп кеше билетсыз утырырга чыгып йөгергән иде. Маһинур абыстай билет белән барыбер ышанычлырак булыр дип уйлады. Һәм поезд инде китәргә торганда, кулына билет тотып урамга йөгереп чыкты. Әмма вокзал мәйданында кызлары да, пирожки сатучы Марҗа хатыны да юк иде. Моны күреп башта ана кеше шашып калды. Әле бер кешегә, әле икенчесенә килеп кызлары турында сорады. Әмма беркем берни белми. Барысында да поезга эләгү кайгысы иде. Ананың башыннан 1000 төрле уй үтеп китте. Өмет белән китәргә торган поезд янына йөгереп килде. Ул бит кызларына үзе үк җай чыкса, утырырга тырышыгыз, юлда табышырбыз дигән иде. Димәк, алар инде поездда булырга да мөмкин. Әмма монда бер генә ишеккә, бер генә тәрәзәгә дә якын килә торган түгел. Бүтән җирне кеше сарган. Кайда аяк, кайда баш икәнлеген дә белерлек түгел. Поезд тагы бер тапкыр ачы итеп кычкыртып җибәрде. Вокзал бинасы ягыннан мылтыклы сакчылар килеп чыктылар. Һәм бу якка таба килә башладылар. Алар ишек тәрәзәләргә асылынган кешеләрне йолкып аталар. Үзләре белән җыеп, вокзал бинасын алып китәләр иде. Моны күреп Маһинур абыстайның коты чыкты. Ул билетсыз кешеләрне йыра-йыра ишеккә атылды. Кулындагы билетын күргәч, тикшерүче хатын аны тиз генә эшкә кертеп җибәрде дә, биек баскычларны шартлатып тартып алды. Тар коридорда кысылып торган халык төркеме Маһинур абыстайны эткәләп-төрткәләп эшкә алып кереп китте. Ул арада поезд соңгы тапкыр ачы итеп кычкыртып җибәрде. Ишекләр ябылды, состав көзән җыергандай тартышып куйды һәм алга ыргылды. Билгесез станция төн караңгылыгына кереп югалды. Маһинур абыстай Уфа ягына утырып китте. Ул кызларын юлда яки Уфада эзләп табасына чын күңеленнән ышана иде. Шул ук вакытта күңелендә ниндидер шом да бар. Юлга чыкмас борын таралдылар да беттеләр. Асыл Гәрәй хәзрәт тә бер җирдә дә юк. Кызлар да көтмәгәндә юкка чыкты. Инде Раббым ахыры хәерле булсын. Туган якларга исән-имин кайтып җитәргә насыйп итсен. Зәйтуганга кайтып җитә алса, үлсә дә үкенмәс иде ул. Маһинур абыстай үзе дә аңламаган ниндидер тойгы, көч аны котылгысыз рәвештә Зәйтуган ягына өстери. Төрмәләрне, тауларны җиңеп, туган илгә кайтырга өнди иде. Аны туган туфрак тарта, әмма мәңгегә үз куенына алыр өчен тарта. Маһинур абыстай моны сизенә, шуңа омтыла. Чөнки аның бөтен курыкканы магнит далаларында ятып калу иде. Менә хәзер ул алардан мәңгегә китеп бара. Үз җирендә туфрак булыр өчен, Урал тауларындагы кырык сыртны кичеп, Зәйтуганга кайтып бара. Ә бу вакытта аның кызлары кораллы сак астында яңадан магниткага кайтып баралар иде. Мылтык аскан урыс кешесе әллә каян гына вокзал бинасы артыннан килеп чыкты да, туп-туры Гайшә белән Мәрзия янына килеп басты. Ул аларның өс башларына бер генә күз төшереп алды һәм барысын да аңлады. Инде тетелә башлаган кат-кат киемнәре, җәелеп киткән чабаталары аларның качаклар икәнлеген кычкырып тора иде. Булар кебек төзелештән качучылар хәзер биредә дистәләгән, йөзләгән. Шуңа күрә һәр станциягә өстәмә каравыл куелган. Бу тирәдәге авылларны да һәр атнада бер әйләнеп, тентеп тикшереп торырга туры килә. Чөнки шунда качып ятучылар да бар. Поездларда да тикшерү көчле. Шулай итеп, качучыларның бер өлешен тотып кире магниткага озаталар. Качакларның бер өлеше исә юлда ук үлеп кала. Чөнки Урал тауларына 2 башлы кеше генә керергә батырчылык итә. Сакчы тәртип өчен аларның документларын сораган булды. Гайшә магниткада өйрәнгән бераз урысчасы белән үзенчә хәлне аңлатырга тырышты. Имеш, алар шушы тирәдәге татар авылыннан икән. Имеш, хәзер Уфага баралар. Әмма сакчы алардан документ таләп итте. Ә аларның бер ниләре дә юк иде. Кораллы сакчы кызларга үзе белән барырга боерды.
Моны ишетеп, Мәрзия «Әни кала, әни» дип елый башлады. Бармаска аякларын терәде. Гайшә исә барысын да аңлаган иде инде. Аларны тоттылар. Аларны хәзер яңадан магниткага сөрәчәкләр. Аның күңеленнән «Ичмасам, әни булса да котылсын бу төрмәдән, китсен моннан» дигән уй чагылып үтте. Ул сакчыга вокзал бинасында әнисе калганын әйтмәде. Апасының тыныч барганлыгын күреп, Мәрзия дә елавыннан туктады. Сакчы аларны тимер юл буйлап бөтенләй кире якка алып китте. Бераз баргач алар бер тыкрыкка борылдылар. Анда юлның як-ягына тезелеп, бик күп кеше утырган иде. Аларны бөтен яктан кораллы сакчылар чорнап алган. Гайшәләрне дә шулар янына китереп туктаттылар. Халык күп, 100 кеше булыр. Гайшә алар арасында магниткага сөрелгән татарларны да күреп алды. Әйе, алар да качып барган вакытта тотылганнар. Һәм яңадан шунда сөреләләр иде. Бераз шулай җыя төшкәч, аларны көчле сак астында урман буйлап алып киттеләр. Инде тәмам караңгы төште. Кичкенә балалар арып елаша башладылар. Барысы да аш иде. Җитмәсә, төнге салкын ишетә, калтырата да башлады. Ә алар һаман баралар да баралар. Мәрзия атлаган сайын абына, сөртенә. Ул көне буе урманда качып йөреп, бик нык арыган, инде аяк үрә йоклый иде. Гайшә аның кулыннан чытырдатып тотты. Чөнки егылып калса, аны беркем күтәрмәячәк, алдырмаячак иде. Караңгыда аларны бер авылга куып керттеләр. Анда 2 буш бура тора иде. Тоткыннарны 2гә бүлеп шунда яптылар. Эт булып арыган халык шунда ук гөрселдәп җиргә ауды. Кешеләргә инде ашарга да, эчәргә дә кирәкми, бары тик йокы, ялгына кирәк иде. Шушы мизгелдә Гайшә үзенең әнисе урынында калганлыгын аңлады. Алар белән ни генә булса да, сеңлесе Мәрзиянең язмышы өчен хәзер ул җавап бирә иде. Ул сеңлесен куенына алды. Кыры җиргә яткырып, салкын тидерәсе килмәде. Өстенә тиенчектә калган чүпрәк чапракларны иде. Мәрзия ана куенындагы сабый кебек апасын кочаклап йокыга китте. Бу аларның иректә соңгы төннәре иде. Әгәр моны ирек дип әйтергә яраса. Иртә белән буралар янына бер атлы арба килеп туктады. Кичкенә балаларны шунда утырттылар. Гайшә сеңлесе Мәрзияне дә тизрәк шулар янына төртте. Кулына калган сухарилар белән тиенчеген тоттырды. Калган бөтен халыкны, картын яшен, ир-атын, хатын-кызын 4 итеп сафка тезеп, арбага тагып, магнитка ягына алып киттеләр. Аларны алдан, арттан, уңнан, сулдан аткатланган мылтыклы конвой зата бара иде. Аш, хәлсез, авыру кешеләр көне буе җәяү атладылар. Йыгылганнар шунда әҗәл көтеп ятып калдылар. Аларның инде туган җиргә качарлык та, яңадан сөргөнгә кайтырлык та хәлләре юк иде. Гайшә тагы бер кат әнисенең станциядә калуына, бу мәхшәрне күрмәвенә сөенде. Әнисе моңа түзә алмас иде. Соңгы вакытта ул бик бетеренде. Гыйлемгәрәйнең үлеме исә аны бөтенләй бетерде. Аның инде үлгән балалары артыннан чыкмаган җаны гына калды. Зәйтуганга кайтып җитә алса, бәлки терелеп китәр, яңадан яши башлар. Ул арада кыйып яңгыр яварга тотынды. Аш, хәлсез, пычранып беткән кешеләр битләрен яңгыр астына куеп, бераз хәл алган кебек булдылар. Аны тамчылап йоттылар. Әмма аяк атлау тагы да кыенлашты. Күпләр таеп йыгыла башладылар. Аларны кыйнап тагы торгыздылар, тагы кудылар. Кичкә таба магниткада күренә башлады. Ул меңәрләгән бараклары, землянкалары, завод тырбалары, домны мишләре, актарылып ташланган төзелеш мәйданнары белән дәһшәт чәчеп ята иде. Әйтерсең зур бер төрмә. Аның бөтен тирә-ягы чәнечкеле тимер чыбык белән уратып алынган. Хәзер инде аны тагы да ныграк саклый башларлар. Чөнки качучыларның иге-чиге юк, ә эшләргә кеше кирәк.
һәм качкан кылларны тотып алып, арба артына бәйләп, яңадан төрмәләренә алып кайталар иде. Вакыйга 1932 елның җәендә СССР империясында бара иде. Төнгә каршы качкан әсирләрне үзләре элек яшәгән иске Северный тоткыннар бистәсенең комендатурасына китереп ташладылар. Комендатураның үзендә үк тәртип бозучылар өчен тәрәзәләре рәшәткәле берничә бүлмә бар иде. Әсирләрне шунда кертеп тутырдылар. Комендант Шишкалов инде кара төн булса да монда иде. Ул качаклар өстенә йодрыкларын төйнәп, кытырган эт кебек ташланды. «Сгною в тюрьме, татарская морда» дип, ул әле бер татарның, әле икенчесенең бугазына килеп ябышты. Хәлсез әсирләрне кирза итекле аяклары белән типкәләде. Шишкалов Гайшәнең дә эченә тибеп җибәрде. Кыз сыгылып төште. Тик дәшмәде. Ул бөтен көченә сеңлесе Мәрзияне сакларга, аны кыйнатмаска тырышты. Бу кыен җәберләрнең әле башыгына икәнлеген ул инде сизенә иде. Чөнки тотылган качакларны Магнитканың иң куркыныч төрмәсе көтә. Ул төрмә турында җан ишеткеч нәрсәләр сөйлиләр. Анда кергән кеше инде исән чыкмый иде. Гайшә сеңлесе белән бергәләп соңгы төн уздырганын сизде. Аңа иң кирәк нәрсәләрне әйтеп калдырырга тырышты. Мәрзия әле кечкенә, аны төрмәгә утыртмаслар. Ә Гайшәне таң атуга туп-туры шунда алып китәчәкләр. Ул аннан кайчан чыгарын белми. Шуңа күрә сеңлесе өчен бик борчыла. Аңа үзенең киңәшләрен биреп калдырырга тырыша. «Син үзебез яшәгән баракка кайт, сеңлем», диде ул, аны кочагыннан ычкындырмыйча. «Анда белгән кешеләр бар, шулар янына сыен. Ни булса да үзебезнең татарлар янына бар. Мөселманнарга сыен. Артыгын сөйләмә. Әни турында да берни әйтмә. Урманда ук адаштык диген. Алла язса, мин кайтырмын, сеңлем. Сабыр итеп, бер-беребезгә догада булыйк». Мәрзия аның бөтен сүзләрен аңлап та бетермәде. Иң мөһиме, ул бүген апасы белән бергә иде. Ә иртәгә нәрсә була, бала анысын күз алдына китерә алмады. Апасының әкрен генә сөйләгән тавышына ул эреп йокыга китте. Ул төшендә тагы Зәйтуганны, бакча башыннан гына агып яткан зур елганы, анда йөзеп йөргән игезәк туганы Рәйсәне күрде. Рәйсә әле балыкка әйләнеп елганың төбенә үк төшеп китә. Әле кош булып Зәйтуган өстендә очып йөри башлый. Һәм үзе артыннан Мәрзияне дә чакыра. Әмма Мәрзия аның кебек оча да алмый, балык булып суда да яши алмый икән. Шуңа күрә алар бер ничек тә кавыша алмыйлар икән. Моны аңлап, Мәрзия йылый-йылый Зәйтуган буйлап йөгерә. Аның тизрәк мәчеткә кереп әтисен алып чыгасы, Рәйсә турында сөйлисе килә. Әтисе мәчеттә юк. Анда җеннәр туй итә. Алар барысы да Магниткадагы мылтыклы сакчыларга охшаган. Менә алар Мәрзияне этә-төртә мәчеттән куалар, беләгеннән тотып селкиләр. Авыртуга чыдый алмыйча Мәрзия күзләрен ача. Һәм башта берни аңламыйча тора. Аны кичәге сакчылар төрткәле икән. Аларның барысын да кыйнап урамга куып чыгардылар. Аннан исә сафка тезеп Магнитка буйлап алып киттеләр. Аларны шул рәвешле шәһәр мунчасына куалар иде. Имеш, каракларны беттән һәм тифтан арындыралар. Үзләренчә тәртиптә тоталар. Мунчаның ирләр һәм хатын-кызлар өчен билгеләнгән көннәре бар. Әмма качакларны җәза йөзеннән барысын бергә кертәләр. Мөселман хатын-кызлары өчен, ак сакаллы татар картлары өчен моннан да зур җәза була алмый, әлбәттә. Менә бүген дә аларны ир-атын һәм хатын-кызын, урысын һәм татарын, яшьләрне һәм картларны барысын бергә салкын мунчага куып керттеләр. Сәләмәләренә чытырдап ябышкан татар хатын-кызларының өсләреннән киемнәрен сыдырып тартып төшерделәр. Чәч башларына агулы су сиптерә башладылар. Су сасы һәм хлорлы иде. Ул әле боз кебек салкын була, әле бөтен тәнне пешерә башлый. Халык хайван тавышлары чыгарып акыра, кемдер йылый, кемдер сүгенә, каргана.
Татар бабайлары шәрәлек оятыннан битләрен каплап идәнгә чүгәләр. Аларны тартып торгызып, өсләренә аяктан егылганчы сасы су сиптерәләр. Бабайлар шул идәндә ятып кала. Мәрзия куркуыннан һәм уятыннан чырыйлап, апасы артына качты. Апасы исә үзе кая барырга белми иде. Сеңлем, чүгәлә, башымны тотып утыр, күзләреңне сакла, диде ул сасы суга тончыга. Алар кочаклашып тизрәк идәнгә чүктеләр. Бу хурлыктан һәм агулы судан шулай качып калырга тырыштылар. Башка татар хатын-кызлары да битләрен каплап идәнгә чүктеләр. Әмма комендант Шишкалов үзе мунчага кирип, аларны өстерәп торгызып йөри иде. «Мы вам кино покажем, татарва! Мы вам покажем, как бежать!» дип кешни. Ул татар кызлары өстенә боздай су сиптереп йөри иде. Мунчадан соң аларны төркемнәргә бүлделәр. Бала чаганы яңадан баракларына кайтарып җибәрделәр. Калган бөтен халыкны магнит көтөрмәсенә җыеп алып киттеләр. Хәтта үләргә торган карт-карчыкларны да жәлләп тормадылар. Властлар өчен алар барысы да качаклар иде. Әлбәттә, бу татар картлары анда үләргә баралар иде. Менә алар куллары бәйле хәлдә тузанлы магнитка урамнары буйлап атлыйлар. Кемдер аларга кызганып, кемдер нәфрәтләнеп карый. Кызганучылар үзләре кебек үк сөрелгән бәхетсез халык. Нәфрәтләнүчеләр коммунистик идеология белән агуланып өлгергән иреклеләр. Алар бу мескеннәр өстенә төрле гаепләү сүзләре ыргыталар. Бала чагалары тоткыннарны таш атып куа. Контры, враги социализма, кулаки недобитые. Магнит курамнары буйлап йыртык сәләмәләргә чорналган татар тоткыннары атлый. Муллалар, ишаннар, хаҗилар, Коръән хафизлар, мәгърифәтчеләр, укытучылар, татар байлары, язучылар, галимнәр. Аларны кеше түзә алмаслык тормыштан илләренә качкан өчен төрмә көтә. Тирә-якка явызлыгы белән даны таралган магнит көтөрмәсеннән бу татарларның күбесе чыкмас. Аларның каберләре дә билгеле булмас. Мөгъҗиза белән исән калганнарына мәңгегә качкын мөһере сугылыр. Алар кара эштән артык күтәрелмәс. Күбесе домна мишләрендә янып кибәр. Асылгәрәй хәзрәтнең Коръәнне яттан белгән су сөлеге кебек сылу кызы Гайшә бикәне дә кулларын богаулап магнит көтөрмәсенә озаттылар. Аның бар гаебе туган якка кайтырга теләү иде. Иленнән исә ул мулла кызы булганга сөрелгән иде. Мәрзия башта апасы яныннан елап йөгереп барды. Аннан сикерә талаган этләрдән һәм мылтыклы сакчылардан куркып туктап калды. Апасы аңа үзләре яшәгән баракка кайтырга кушкан иде. Мәрзия көне буе ул баракны эзләде һәм кичен генә таба алды. Әмма алар барагыннан инде күп кешеләр алышынган. Алар сәкесендә исә теге исерек урыслар йоклап ята иде. Мәрзия куркып як-ягына каранды. Таныш йөзләр эзләде. Әмма кешеләр аны әллә танымады, әллә аларда аның кайгысы юк иде. Беркем дә Мәрзияне үз янына чакырып алмады. Чөнки барысы да үзләре аш иде. Качкан татарларның монда калган туганнарын барысында барактан куганнар булып чыкты. Аларны хәзер җир асты куышларында яши диделәр. Буларны белгәч, Мәрзия елап урамга чыгып йөгерде. Бу аш далада таш тимер арасында аның беркеме дә калмаган иде. Ул апасының нәрсә булса да татарларны эзләп тап дигән сүзләрен исенә төшерде. Һәм елый җир асты куышларын эзләп китте. Әти-әнисенең ни булса да Аллаһтан өметеңне өзмә, аннан ярдәм сора дигән сүзләрен хәтеренә төшерде. Асылгәрәй хәзрәтнең төпчек баласы Мәрзия Аллаһтан елап ярдәм сорый, дала буйлап милләттәшләрен эзләп китте. Фәрештәләр юлдаш булсын аңа.
Асылгәрәй хәзрәт бистәнең икенче башыннан, цемент заводлары ягыннан ошыклыкка килеп чыкты. Җитәкләшеп килгән карт белән малайга артык игътибар бирүче булмады. Чөнки җәй башында Уралга юынырга төшүчеләр шактый була. Аларны да елгага су керергә бара дип уйладылар. Кирерәк як булса да, карт белә торып сулгарак каерды. Чөнки песчаный күпере тирәсен бик нык саклыйлар. Ул тирәдә каравылчыларның йөреп торуын белә иде ул. Аның уйларын раслагандай, ул якта чатыр-чатыр ата башладылар. Кычкырган, акырган тавышлар ишетелде. Картның йөрәге шашып тибә башлады. Нәкъ шушы вакытта анда Маһинур абыстай белән кызлар булырга тиеш иде. Гыйлемгәрәй дә аларга шул тирәдә кушылырга тиеш. Анда әнә ду килеп атышалар. Димәк, нидер булган. Нидер сизгәннәр сакчылар. Кемнедер күргәннәр, шуңа кытыралар. Аның гаиләсе башына гына кытырмасалар ярар иде. Солтан Хәким дә куркынып калды. Әтисенең кулын кысыбрак тотты. Хәзер бу баланың янында анасы да, туганнары да юк. Бердән-бер карап торганы карт атасы. Солтан Хәким аның белән менә шулай җитәкләшеп, дөнья читенә китәргә дә риза. Тик әтисе исән булсын, газапланмасын. Солтан Хәким үзе үсеп җиткәч, аны бала караган кебек карар иде. Аңа дөньяның бер авырлыгын да күрсәтмәс иде. Тик ул көннәргә хәтле әти-әнисе исән генә була күрсен. Асылгәрәй хәзрәт яр буйлатып бераз барды да, тиз генә каршыдагы куйык ваклыклар арасына кереп китте. Исәбе урман эшләтеп барып, килешкән урында Маһинур абыстай белән очрашу иде. Әмма ул тирәдә һаман ату тавышлары ишетелә. Була-була этләр өрә. Урман эченнән исә ярдәм сорап кычкырган, елаган тавышлар ишетелә. Карт сизенеп алды. Сакчылар шулай качакларны зәрлеклиләр. Һәм тота баралар иде. Кычкырган, атышкан, өргән, елаган тавышлар бу якка таба якынаялар иде. Асылгәрәй карт улы Солтан Хәкимне җитәкләп, куаклык буйлап аска таба йөгерә башлады. Тотсалар, эттән талатып үтерәселәре көн кебек ачык иде. Аларга эшкә ярамаган карт белән малай кирәкми. Сакчылар эшләрдәй кешеләрне генә тотып кире җибәрәләр иде. Хәзрәт үзеннән дә бигрәк улы өчен курыкты. Чөнки аның улын күрәләтә мондый җәбергә дучар итәргә хакы юк иде. Юл менә шулай хәвефле башланды. Әле алар качарга аяк атлап өлгермәделәр. Арттан инде куа киләләр иде. Аларның үзләреннән дә алда этләре йөгерә. Һәм бу бурзайлардан бер кем дә качып котыла алырлык түгел иде. Алайда аларның килеп тотып алуларын көтеп утыру зур ахмаклык булыр иде. Һәм карт тәвәккәлләргә булды. Юлда ниндидер кичкенә елга очрады, карт аяк киемнәрен салып, шуның буенча китте. Солтан Хәким дә аның артыннан атлады. Бу этләргә аяк изен буташтыру өчен кирәк иде. Шулай су буйлап бераз баргач, аргы якка чыктылар. Һәм ашыга-ашыга урман эченә кереп киттеләр. Хәзрәт Маһинур абыстайлардан кире якка таба киткәнен белсә дә, башка чара юк иде. Күрәләтә этләр авызына барып кереп булмый бит. Кая таба барганнарын белмәсәләр дә, алар тәвәккәлләп атладылар да атладылар. Иң мөһиме, бу тирәдән ераграк китү иде. Ул арада ачыклыклар башланды. Аларда анда-санда йортлар, авыллар күренеп тора иде. Әмма Асылгәрәй карт ачыклыкка чыгарга, кешеләргә якын барырга курыкты. Чөнки бу авылларның да күзәтү астында булуын чамаларга була иде. Ул тәвәккәлләп эчкәрәк керергә булды. Тау тирәләрендә барыбер тынычрак булыр кебек тоелды аңа. Карт кайда урман эшләтеп, кайда су буйлап, шул тауларга карап китте. Эчкәрәк кергән саен эт өргән тавышлар ерагая барды. Арттан куа килгән сакчылар да, магнит кытырбалары да инде шактый еракта калды. Әмма һәр адымы белән хатыныннан, балаларыннан да ерагая баруын сизенә иде Асылгәрәй хәзрәт. Әмма аның башка чарасы юк иде. Тотсалар, аларны үлем көтә иде.
Кече улы Солтан Хәкимне котырган этләрдән талатып үтерергә аның хакы юк. Улын коткарып калу хакына Асылгәрәй хәзрәт белә торып кире якка китте. Тауларга таба юл алды. Алар арып, хәлсезләнеп тау итәгенә килеп йыгылганда, инде кич җитеп килә иде. Куа килүчеләр, сирәк-мирәк авыллар, кешеләр һәм этләр артта, бик еракта калган кебек тоелды. Монда бөтенләй башка дөнья иде. Аяк астыннан шилтерәп тау чишмәләре ага. Баш очында былбыл кошлар сайрап тора. Тирә-якта кара урман шаулый, тау кыялар басып тора. Әйтерсең лә кешелекнең әле башланган гына чагы. Барысы да саф һәм кыргый табигый хәлдә. Әйтерсең лә моннан кул сузымында гына дөньяны сасытып яткан магнитка да юк. Үлем базлары, пычрак бараклар, мәйет белән тулы аш дала да юк. Тере мәеткә әйләнгән куллар да юк. Дөньяда менә шушы Алла биргән бай табигать та ата белән бала гына бар. Менә алар хайран калып, тау итәгендәге зур таш ышыгында утыралар. Алар дөньяда мондый матурлык барын, мондый тынычлыкны инде онытып баралар иде. Яфраклар шул хәтле куе һәм чиста, өсләрендә ник бер тузан бөртеге булсын. Чишмәнең төбендә исә һәр ташны аерым-аерым санарга була. Алар байып барган кояш нурында җим-җим килеп яталар. Карт шул чакта гына күптән инде эчмәгәннәрендә, ашамаганнарында искә төшерде. Туктап ял итәргә кирәк иде. Чөнки бала да бик йөгәнде, суырылып килде. Кесәдәге сухариларны алып, чишмә суына манчып утырып ашадылар. Бераз ял итеп алдылар. Төн кунарга да шушы тирәдә туктарга кирәк иде. Караңгыда кая барганны белмичә барудан мәгънә юк. Әллә кайларга барып чыгуың бар. Солтан Хәким дә бик арыган, ашагач бөтенләй изрәп китте. Утырган урынында йоклый башлады. Шуңа күрә тәмам караңгы төшкәнче Асылгәрәй карт төн кунар өчен җайлырак урын эзләргә булды. Туктаган җирдән ерак түгел ул бик зур һәм коры тау куышы тапты. Ул әйтерсең лә алар өчен алдан әзерләнеп куелган иде. Карт шырпы сызып, бу хикмәтле мәгарәнең эчен яктыртып карады. Җәнлек мазар булмасын дип уйлады. Тау куышы буш иде. Әмма анда кайчандыр кешеләр яшәгәнлеге ярылып ята. Ул арада тиз артыннан Солтан Хәким дә килеп җитте. Ул да гаҗәпләнеп тау эчендәге бу таш йортны күзәтте. Бу чыннан да зур өй иде. Әнә чит-читләрендә таштан сәкеләргә хәтле сакланган. Уртада учак урыны беленеп тора. Һәммә иң сәере стеналарга чыгып ясалган рәсемнәр иде. Анда зур-зур җәнлек сурәтләре, филгә охшаган йонлас җанварлар, кыргый атлар, аларны куа килгән озын-озын кешеләр. Карт тагы шырпысын сызып карады. Каршы стенада йолдызлы күк йөзенең рәсемен, ташка уелган ай белән кояшны күрде. Ул үзләренең борынгы кешеләр яшәгән мәгарәгә килеп чыгуларын аңлады. Мондый рәсемнәрне ул Төркиядә һәм Мисырда күргән иде инде. Гаҗәпләнүдән йокысын да оныткан Солтан Хәкимгә ул борынгылар турында үзе белгәннәрне аңлатты. Тарих буенча бу тирәдә туфаннан соң беренче кешеләрнең яшәвен әйтте. Әлбәттә, башка заманнар булса, ул аңа китаплар буенча күбрәк тә сөйли алган булыр иде. Әмма Асылгәрәй картның уенда хәзер бер генә нәрсә — качу иде. Башка заманнар булса, ул гыйлем яссы бу урманнарда каңгырап йөрмәс тә иде. Солтан Хәкимнең дә урыны башка җирдә булыр иде. Төпчек улын ул һичшиксез я Төркиягә, я Мисырга укырга җибәргән булыр иде. Солтан Хәким анда динне һәм тарихны өйрәнеп, зур галим булып, милләтенә хезмәт итәргә кайтыр иде. Хәзер бу баланы, бу динсезләр илендә нәрсә көтә? Мәңгелек сөрген көтә аны монда. Аңа инде хокуксыз дип мөһер сугылган. Аны биредә укырга да алмаячаклар. Үзе теләгәнчә яшәргә дә ирек бирмәячәкләр.
Димәк, җай чыкса, магниткадан гына түгел, бу илнең үзеннән дә башны алып качарга кирәк. Яңадан урамга чыгып чишмә суында тәһарәтләнеп алдылар. Кыйбланы эзләп табып, кичке намазларын укыдылар. Бу бәләләрдән исән-сау котылган өчен Аллаһка рәхмәт әйттеләр. Иң мөһиме, бүген алар исән иде. Бүген алар иректә иде. Бүген алар сау иде. Аллаһ насыйп итсә, гаиләләре белән дә яңадан очрашасыларына алар чын күңелдән ышаналар иде. Шул ышаныч аларны Урал тауларының 40 сырты аша ерак юлга алып чыккан иде. Чыршы нарат ботаклары җыеп алып кереп, тау куышына түшәделәр. Мәгарә узын зур гына таш белән эчтән капладылар. Башларын кыйблага куеп, бер-берләренә сыенып, ата белән ул төнге йокыларына киттеләр. Күктән фәрештәләр иңеп, алар йоклаган тау куышын әйләндереп алдылар. Бу тирәдән җен-пәриләрне кудылар. Намаз ияләренең төнге йокысын Аллаһның әмере белән фәрештәләр саклап тора иде. Беркем дә аларны аякларыннан сирәп, эшкә куып чыгармый. Кулларына көрәк биреп, тирән котлованнарга куып төшерми. Беркем кыйнамый, ирексезләми. Әдәм баласы үзенең табигый хәлендә, табигать кычагында бер төн булса да үзе теләгәнчә яши иде. Асылгәрәй картның юлында очраган бу беренче тау сырты 40 тау дип атала иде. Урал тауының көньяк көнчыгышында кыйбла якка карап сузылып яткан бу сырт дала белән тау арасында шик булып тора. Бу яктан юлга чыгучылар өчен ул беренче, Уралның теге ягыннан килүчеләр өчен соңгы сырт иде. Бу тау куышында исә моннан 100 000 ел элек булган бозлык чорында кешеләр качып сакланып калган. Ян яктагы таш сәкеләр, уртадагы учак урыннары, стенадагы борынгы рәсемнәр барысы да алардан калган. Ул кешеләр үзләре исә бирегә туфан суыннан качып килеп чыкканнар. Урал таулары аларны үзенә сыендырган. Ул кешеләр зур гәүдәле, алып әдәмнәр булганнар. Таудан тауга атлап кына йөргәннәр. Моннан 40 000 ел элек исә алар Урал тауларыннан төшеп, ике тарафка таралганнар. Көнчыгышка һәм көнбатышка. Шуннан инде бөтен дөньяга. Асылгәрәй карт белән Солтан Хәким адашып менә шул борынгы тау куышларының берсенә килеп чыкканнар иде. Бу тирәләр чын мәгънәсендә үзендә мәңге ачылмаган зур серләр һәм хикмәтләр саклый иде. Әгәр сорарга кеше булса, Асылгәрәй карт биредәге һәр тауның, һәр сыртның, һәр елга күлнең, күпчелек авылларның искедән татарча исемнәр белән аталуын белер иде. Биредә Нух пәйгамбәр заманнарыннан калган тау араларында үзләрен борынгыдан типтәр яки мишәр дип атаучы татарлар яшәп ятуын күрер иде. Һәммә бүген Асылгәрәй карт үз милләттәшләреннән дә качарга мәҗбүр. Чөнки ул белә, бу җирләргә хәзер ул татарлар хуҗа түгел. Әнә теге атлы сакчылар хуҗа. Яэҗүҗ-мәэҗүҗ кавеме, Шишкаловлар өммәте хуҗа. Әнә алар тау-ташларны дуңгыз кебек актарып, биредән алтын, көмеш, яшмә эзлиләр, мәрмәр, тимер чыгаралар. Тиздән уранга да барып җитәчәкләр. Асылгәрәй картның аяк очыннан гына агып яткан Орчык елгасында исә алтын бар. Ә янәшәдәге Ярлык авылы янында алтын казылмалары таралып ята. Әнә биредән ерак түгел Нияскол һәм Күчем авыллары. Анда яшмә ташлары хәтта җир өстендә унап ята. Иелеп алгына. Урман эче булса да, тирә-якны тирән күлләр бизи. Мулдак, Атаулы, Кара балыклы, Чуртанлы, Чибәркүл. Аларның шифалы ләмнәре белән биредә яшәүче татарлар гомер буе дәваланганнар. Чишмәләренең тере суын ичеп, дәрман алганнар. Шушы күл буйларында
тау битләрендә, урман араларында сирәк очрый торган затлы таш кебек татар авыллары сибелеп киткән. Самар, Юлдаш, Ишкул, Дәүләтша, Булат, Гаскәр, Кучкар, Хөсәен, Үзән, Шәрип авыллары. Алар тирәсеннән бормаланып, Кызыл, Янгил, Таштимер, Сакмар сулары агып ята. Шушы тау сыртларыннан Татарның 2 бөртек елгасы Агыйдел һәм Җаек башлана. Милләт тормышы башлана. Ерак түгел шаулап агып яткан Дарулы елгасыннан исә татарлар гомер буе алтын юдырган. Хәер, Октябрь инкыйлабына хәтле бу тирәләрдә татар Рәмиевләрнең дә алтын базлары булган бит. Шул алтын бәрабәренә алар мәчет мәдрәсәләр тотканнар, китап-журналлар чыгарганнар, милләткә хезмәт иткәннәр. Чыгышлары белән Зәйтуган авылыннан булган бу асыл татарлар соңыннан кайсы ачтан, кайсы совет төрмәләрендә үлеп беткән. Алар йөргән юллардан хәзер авылдашлары Асылгәрәй хәзрәт һәм аның улы Солтан Хәким килә. 70 елдан соң бу тирәләрдә мәчет мәдрәсәләр тотачак Солтан Хәким килә.